Казан сөйли. 15 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, бүген без сезнең игътибарга Александр Николаевич Островскийның Агай-эне Акмыек комедиясе буенча куелган радиоспектакль тәкъдим итәбез. Әсәрне татарчага Наил Дунаев тәрҗемә иткән. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 нче еллар башында язып алынган. Рольләрне башкаралар: Самсон Силыч Большов, сәүдәгәр, Әзһәр Шакир, Аграфена Кондратьевна, Марзия Миңлебаева, Олимпиада Самсоновна, Липочка, аларның кызлары, Фирдәвес Әхтәмова, Лазер Елизарич Подхалюзин, приказчик, Наил Дунаев, Устинья Наумовна, яучы, Вера Минкина. Сысой Псоич Ресположенский, суд эшләрен алып баручы, Ирек Баһман. Фоминишна, өй эшләрен караучы, Рәшидә Җиһаншина. Тишка, йомышчы малай, Рәшит Шамкай. Спектакльнең режиссеры Марсель Сәлимҗанов. Большовлар өенең кунак бүлмәсе. Бер, ике, өч. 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 Барыннан да рәхәте, бию. Чыннан да шәп бит, ә? Ясап куйган курчак кебек, яки журнал битләренә төшерелгән сурәт шикелле киенеп ясанып кына берәрсенең туена, я булмаса тантана мәҗлесенә барасың да, шау чәчәккә күмелеп кенә утырасың, хозурланып. Мизгел яныңа кавалер килеп куна. Бәхетле итегезче, туташ, янәсе. Менә шунда карыйсың инде. Әгәр ул тәрбия күргән кеше яки хәрби мазар булса, керфекләреңне сирпеп кенә ризалык белдерәсең. Бик рәхәтләнеп дип өстәп тә куясың. Җенем сөймәгәне приказчиклар, я булмаса студент халкы белән бию. Ах, хәрбиләр белән бер бөтерелеп алуга ни җитә? Нинди гүзәллек! Ул мыеклары, ул эполетлары, ул киемнәре, ә кайберләренең шпорларына хәтле кыңгырау тагылган була. Ә, болар йөриләр шунда җен-җан киекләре. Гаскәриләр белән боларны чагыштырып буламы соң? Гаскәриләр алар гомумән булдыклы әллә кайдан аерылып торалар. Ә болар Күрел. Бу хатын кызларның күбесе ботларын кысып утыралар, шуңа исем китә. Бер уйласаң, аңа күнегү берни түгел. Менә мин укытучымнан ничаклы ялсам да, 20 дәрес дигәндә тәмам төшенеп беттем. Нигә дип биергә өйрәнмәскә? Укытучың гел тезләреңә тотына дип әниемнең җен ачуы чыга иде. Бар да наданлыктан гына бик исе киткән. Ул бит андый-мондый гына кеше түгел. Ул бит, ул бит танцмейстер. Күз алдыма китерәм. Менә бер гаскәри миңа инде тәкъдим ясады ди. Безнең өйдә тантана мәҗлесе җыелган. Бөтен җирдә шәмнәр, шәмнәр, шәмнәр яна. Аппак перчатка кигән официантлар кайнаша. Ә минем өстемдә, ә минем өстемдә челтәр яки очып торган газ күлмәк. Ай, әттәгенәсе, кинәт вальс уйнап җибәрделәр. Ә мин аның алдында җебеп калыйммы? Ах, нинди хурлык! Кая керер тишек тапмасын. Ә ул нәрсә уйламас? Барып чыккан томана икән дияр иде бугай. Юк инде, Аллам сакласын. Шулай да биемәгәнемә ел ярымнан артты. Истә чакта тагын бер кабатлап алыйм әле. Бер, ике, өч. Бер, ике, өч. Менә, Бер, ике, өч. менә Бер, ике, өч. Таң атып кояш чыгарга өлгермәгән, Бер, бер бөртек ризык капмаган. Биергә дә тотынган, а? Юк, әнием, юк, юк. Мин коймак белән чәй эчтем, әнием. Әнием, карагыз әле, мин матур биимме? Бер, ике, өч. Бер, ике, өч. Йөрермен әле мин сиңа эчтемеңне, эчтем, эчтем. Шул шайтан чабуыңны гына карап торасы калган. Бетерелмә димен, бетерелмә димен. Ниткән шайтан чабуы булсын? Хәзер бар да шулай күңел ача. Китегез әле, китегез. Кирәгенчә тәмамларга комачауламагыз. Бер, ике, өч. Ох, тәмам алҗытты. Ох, ике, өч. Артыңнан күпме чабарга кушар идең тагын. Тукта димен мин сиңа, тукта. Өч. Атаңа әйтәм бит, тукта. Хәзер, әнием, хәзер, хәзер. Соңгы әйләнешем. Аллаһы Тәгалә сезне шул әләкләшер өчен генә яраткан да инде. Юкса сез дип ис киткән юк анысы. Бер, ике, өч. Бер, ике, бер. Биюе генә җитмәгән инде. Тиргәшергә дә тотындың бит. Бер, ике, өч. Бит телеңә салынсаң, дүрт кыйрыңнан тотармын да теге белән умырап алырмын. Умыра бирегез, үзегез үк тегеп куясыз бит. Бик әйбәт булыр. Ух. Ух. Уф. Ух. Йөк ташыдым моны. Ничек әлсерәтте. Ух. Яулыгыгызны биреп торыгыз әле, әнием. Тирләремне сөртеп алыйм. Тик утыр. Үзем сөртәм. Кара ничек әлсерәйгән. Көчләп биеткәннәр диярсең. Кызым, җаным, инде әниеңне санга сукмыйсың икән. Син алардан оял. Ой, шушы киңәшләрегез белән кадалып кына китсәгезче. Ух, нинди күңел биздергеч гадәтләр бу сездә. Ах, әнкәй, сез бигрәк инде, валлаһи. Сезнең шушы ахмаклыкларыгыз аркасында миңа кайчак кызарырга туры килә. Менә үстер баланы, менә үстер баланы. Ах син, күке мие эчкән нәрсә. Ата-ана белән шулай тиргәшәләрмени? Мин сине шуның өчен тудырдыммыни? Шуңа дип укыттыммы, кадерләп үстердемме? Зинһар белдекле булып маташмагыз. Сез түгел, бөтен бүтәннәр укытты. Дөресен генә әйткәндә, сез үзегез укымаган чип-чи надан. Акылыңа кил, ятсыз. Бик чыгарыңнан чыгарсаң, атаңның каршына барырмын да, кызыңа чыдарлыгым калмады дип, үкереп-үкереп җылармын. Әйе, чыдарлыгы калмаган мескен. Ә минем хәлем түзәрлек. Нигә дип ул кияүне кире борып җибәрдегез? Кай җире ярамаслык иде? Фәрештә иде бит, фәрештә. Җилбәзәк булырлык нәрсәсен таптыгыз? Җилбәзәк шул, җилбәзәк. Өстәвенә тел чайкарга ярата. Килде дә әйләнде, талганды, бөгелде, сыгылды. Каян килгән ул? Берни белмәгән башыгыз белән шундый кешеләр өстенә яла ягарга ничек ялмыйсыз? Ул бит сезнең шикелле кара сәүдәгәр түгел. Ул бит, ул бит җаныем, бәгырем. Шәп икән бәгырең! Әйтсәгез дә, нигә генә сине шул борчак сибүче кәмитчегә биреп җибәрмәдек икән? Беләм, беләм, юри миңа үч итеп шашым-пышым киләсең. Мин сине әтиңә барып әйтим әле. Димәк, димәк, сез минем бәхетле булуымны теләмисез. Шул, шул, әткәй белән сезгә яла ягу да җәберләү генә булсын. Кызым, сине кызганмый дип уйлыйсыңмы әллә? Ни хәл итмәк кирәк? Күпкә түзгәнне азга калгач түз. Хәзер генә каян аласың ул кияүне? Мәче белән тычкан уены түгел ләбаса. Төкерәм мин сезнең мәчеләрегезгә. Миңа ир кирәк. Нәрсә инде бу, валлаһи, ә? Гарьлек бит. Бөтен шәһәр буена бер кияү табып бирә алмыйлар. Башкаларга бар, миңа гына юк. Исәпләсәң исең китәр. Яшьтәшләрем күптән ирле, мин генә ятим җилпе. Инде берәү табылды гына дип торганда кире борып җибәрдегез. Табыгыз миңа кияү. Ишетәсезме? Теләсәгез, каян табыгыз? Алдан кисәтеп куям. Үзегезгә начар булачак. Юри сезгә үч итеп берәр солдатны үземә каратам да, ябышып чыгып, яшерен генә никахлашам. Нәрсә? Нәрсә такылдыйсың син юлдан язган? Мондый әдәпсезлекләргә кемнәр котырта сине? Минеке кыска булыр. Озын сарафан кидертеп, чучка балалары янына ябып куярмын. Шулай бул мине, сиңа баш иеп тордылар ди, бик исем китте. Җитте! Җитте, тәтелте, тилебәрән орлыгы ошаган нәрсә. Тагын бер генә сүз, телеңне үкчәңә тегеп куярмын. Малай шалай инде. Ичмасам, уй фикерләренә кадәр кызларныкы түгел. Әле син солдатлар күк ат менеп чабарга да әзердерсең. Рәтле тәрбия күрмәгәнегезгә күрә, Тик кенә дә тормыйсыз ичмасам. Бер мин әшәке. Ә үзегез кем? Шушы кирелекләрегез белән мине вакытсыз гүргә кертергә чамалыйсыз ахры. Юкса мин болай да көзге җебеш кебек чак-чак өстерәлеп йөрим. Липочка, Липочка, я булды, булды, җитәр, җитәр. Я булды инде, җитәр, тукта диләр сиңа. Ярый, мин гаепле, тик елама гына, елама гына, гаеп миндә, Липочка. Елама, Липочка. Мин аңгыра башны кичерә күр. Мин сиңа алка алып бирермен. Алка белән нишлим мин? Алар миндә болай да буа буарлык. Сез миңа зөбәрҗәт кашлы йөзек алып бирегез. Алырмын, тик елавыңнан гына тукта. Кияүгә чыкмыйча туктамыйм. Чыгарсың, чыгарсың, күгәрченем, чыгарсың. Я, кичер, я, үп мине, үп. Аграфена Кондратьевна, Аграфена Кондратьевна, ягез, әйтеп карагыз әле, күгәрченкәем, безгә кем килде икән, белерсез микән? Каян белим? Күрәзәче карчыкмы әллә мин сиңа? Аның шул инде, иртә таңнан сыра чөмереп ала да җыен юк-барны лыгырдап тик йөри. Нәрсә бу, мыскыл итүегезме соң? Ярар, көлке көлә-көлә артыннан куа килә, ди, мыскыл итмәгез. Хм, синең белән ерак бара алмассың. Бер такылтый башласаң, тиз генә котылырмын димә. Кем килде соң анда? Ир-атмы әллә хатын-кызмы? Шәл бәйләгән нинди ир-ат булсын икән дисең, ә? Миңгерәү баш, нинди хатын-кыз, кем? Эй, менә белмәдегез шул. Устинья Наумовнадан башка безгә кем килсен? Ах, нәнием, нәкъ вакытында. Кайда соң ул? Бар тизрәк бул, монда алып кер, үзен алып кер монда. Хәзер, хәзер үзе дә керер. Капканы ачмый торган өчен дворникны тирги калды. Исәннәрме, саулармысыз минем бриллианткайларым? Аллага мең шөкер! Баскычларыгыз бигрәк Аллага текә. мең шөкер! Көмешкәйләрем, менә, менә алҗып бетәсең. Ах, менә бит ул Устинья Наумовна, менә бит ул, менә бит ул. Тукта, тукта, ашыкмый тор, көмешкәем, ашыкмый тор, синнән олыраклар бар. Башта менә әниең белән чүкердәшеп алыйк. Сәламәтләр генәме сез минем бриллианткаем? Әйбәт кенә йоклап тордыгызмы? Һәммәгез дә исән-иминнәрме минем бриллианткайларым? Аллага мең шөкер! Ике күңел бер сагыш дигәндәй, иртә таңнан кызым белән утырабыз, ләчтит сатып. Кием-салым хакындадыр шәт. Түгел. Менә, менә, менә чират сиңа да килеп җитте. Тукта, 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 юан аермак киткәнсең түгелме соң, җибәрҗәткәем? Әйдә, бирсен Ходай, күпереп торган чәчәккә ни җитә? Я, я, күз тидерә күрмә тагын. Ах, нинди сафсата. Сиңа гына шулай тоеладыр. Мин сулганнан сула барам. Я чәнчү ала, я саескан койрыгыдай йөрәгем сикерә башлый. Тик торганнан диңгезләрдә йөзә башлыйсың. Күз алдымда бер туктаусыз меланхолия бөтерелә. Я, Алла бәндәсе, берочтан синең белән дә үбешкәндәй Әйдә. итик. Ярар, ярар, кирәкми. Ишек алдында күрештек, ир пычратып тормасак та була икән. Ярар, ярар, без бит дәрәҗәле кеше түгел, әмма ләкин безнең дә монда таш түгел, йөрәк утыра. Утыр әйдә, кадерлем, утырып тор. Рәхмәт. Атлы казак кебек басып торма. Рәхмәт. Бар әле безгә самавыр яңартып кертергә куш. Эчтем, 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 энҗе бөртегем. Җир йотсын мәгәр, эчтем. Эчтем дә бер генә минутка дип менә сезгә сугылдым. Нигә эленке салынкы торасың әле син? Җитезрәк кыймылта. Чынлап та бигрәк әкрен кыймылдый әнием. Үзем генә әйтеп килимме? Ярар, кысылмый тор, әле ярыймы? Аграфена Кондратьевна, мин берәр шешә бальзам белән башка нәрсәләр кирәк булмас микән дип уйлыйм. Шәраб шәраб урынына, самавыр самавыр урынына. Хм, сиңа кеше хәзинәсе кызганыч мәллә. Бар, әзер бул. Хәзер. Әзер бул. Әзер булу белән монда китерерсең. Хәзер, хәзер, хәзер. Я, Устина кадерлем, нинди яңалыклар, нинди яңалыклар барсың? Минем кызкай тәмам саргаеп бара. Сезнекен тиз генә аңламассың, бриллианткаем. Әтиеңә аңа акчалы бай кияү кирәк. Миңа ди Федот булмагай черт булсын ди. Тик калын малың гына күп каермасын ди. Әниең, әлбәттә инде, сәүдәгәр кирәк. Байлыгы да булсын, аргамагы да булсын, гыйбадәтен дә әүвәлгечә кылсын. Ә менә синең теләк, Липочка, бөтенләй башка. Менә бит сезгә ничек ярыйсың. Мин сәүдәгәргә бармыйм. Үлсәм дә барасым юк. Шуның өчен дип французча сөйләшергә, фортепианода уйнарга, биергә өйрәндеммени мин? Юк, юк, теләсәң каян тап, затлы кияү булсын. Менә сөйләш син аның белән. Һи, сезгә ярамас инде. Затлы кияү белән аның белән нәрсә соң? Атна саен мунча кермә, коймак пешермә, ул да була ди. Тормыш, эх, Ходаем, сезгә ярамас инде. Син Фоминшина томана колга арасында туган, гүргә кергәндә дә шунда булып калырсың. Синең ул сәүдәгәрләреңнән ни мәгънә? Кая аларның горурлыгы, тәкәбберлеге? Мунчала көнҗәләсе кирәк мәллә миңа аларның? Мин нишләп көнҗәлә булсын, менә дигән, менә дигән сакал бит ул. Менә бит, ә. Синең әтиең бер дә киязләнеп йөрми, сакалы да кырылмаган. Әмма ләкин син аны үбә аласың бит. Әти башка, ир башка. Нигә бәйләнәсез әле һаман? Сәүдәгәргә чыкмыйм дидем бит инде, чыкмыйм, чыкмыйм дигәч чыкмыйм. Юкса тәгәрәп үлүең мең артык. Үлгәнче җылармын. Җылап теңкәгезгә тиярмен. Яшем кипсә, яшем кипсә, борыч ашармын. Их, Ходаем, нигә шуны үртисең? Кем катырта, кем үрти аны үзе? Үзе, үзе бит, кире беткән. Җаны теләгән җылан ите ашаган. Алай затлыны дисең икән, затлыны табарбыз. Йә, ниндирәкне дисең, төплерәкнеме, чуклыракнымы? Юан булса да кыска булмасын. Ниндидер бөрешкәнгә караганда озынрак булганы яхшы. Иң мөһиме шул, Устинья Наумовна. Әйе. Караны зинһар дип әйтәм, борыны пычык була күрмәсен. Зур борынлы булса гайрәтле була диләр. Тагын шул кара чәчле һәм әлбәттә журналлардагыча киенгән булсын. Булды, бриллианткаем. Булды, булды, бар бит миндә андый кияү. Бар, бар, бар. Нәкъ син сурәтләгән шикеллесе бар. Үзе затлы, үзе озын, борны да зур, чәче дә җем-кара. Җем-кара түгел, чем-кара. Яра, яра, ярар, синеңчә сөйләшәм дип тел бозар хәлем юк. Крестьяннары да бар, медалы да бар. Син бар, хәзер өс башыңны рәтли тор. Бар, бар. Ә без шул хакта әниең белән гәпләшеп алыйк. Әнием, әнием, Устинья Наумовна. Әйдә, гүзәл, әйдә, әйдә, гүзәл. Устинья Наумовна, күгәрченкәем. Киткән вакытта миңа да сугылырсың әле. Сүзем бар иде, сүзем. Фоминшина, әйдә, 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 әйдә. Эй, Ходаем, әйдә, әйдә, әйдә. Я, чәй алдыннан берне төшереп алмыйбызмы? Була ул, бриллианткаем, була. Тот әйдә, тәнеңә сихәт булсын. Апа. Башта үзең тотар идең асыл ташын. Җитешермен, җитешермен. Шулаймы? Әйдә. Әйдә. Каян табасыз бу шайтан төкереген? Шәраб конторыннан. Шулаймы? Чиләкләптер инде сез. Чиләкләп, чиләкләп. Аз-маз алганның бәрәкәте буламыни? Чыгым күп бит безнең. Әйтерең бармы? Әйтерең бармы, асыл ташым? Әй, тырыштым да инде сезнең өчен, тырыштым. Шәһәрнең бер читеннән икенче читенә чапсам чаптым, ләкин менә дигән кияүне таптым. Шаккатарсың, бриллианткаем, шаккатарсың. Исәннәр генәмсез? Мин менә сезнең янга дип керүем. Кадерлем, Аграфена Кондратьевна. Самсон Силышка сугылмакчы идем. Буш түгеллеген күрдем дә. Тукталым, ни әйтәм, Аграфена Кондратьевна янына кереп чыгыйм дим. Әйе. Бу аракымы әллә? Әйе. Мин бер генә рюмка эчим, ярым, ә? Җитеш, әйдә, исәнлеккә. Әйдә. Әйдә, менә шулай. Хәерле, сихәткә булсын. Рәхим итеп утырыгыз. Рәхмәт. Нишләп кенә яшәп ятасыз? Эй, безнең яшәүне куегыз инде сез. Коруны бушка әйләндерәбез шунда. Үзегезгә мәгълүм, җаным. Гаилә ишле, керем кечкенә. Шулай да, шулай да зарланмыйм. Әйе. Зарлану зур гөнаһ. Әйе. Әйе. Алай итү беркемгә дә килешми. Әйе, әйе, кеше зарлана икән. Димәк ки, ул Аллага каршы. Менә шушындый бер хәл булган. Синең исемең ничек әле? Гел онытам шуны. Әйе, әйе, әйе. Сысой Псоич кадерлем. Ничек? Ничек? Псоич. Пес ата эт була түгелме соң ул? Ни өчен икәнен ачык кына әйтеп бирә алмыйм. Әйе, минем әтине Псой дип йөрттеләр. Әйе, шулай булгач, мин Псоич була торганмындыр инде. Әйе. Мин, мин бер генә рюмка эчим яным, ә? Эч, әйдә, эч, аш булсын. Рәхмәт. Әйе. Псоич икән, псоич булсын. Әйе, әйе, әйе. Бу әле түзәрлек, бриллианткаем түзәрлек, моннан яманраклары да булды. Менә бер карт булган. Әйе. Кай якларда икәнен хәтерләмим. Шунсын әйтә аламы? Син дә биредә икәнсең әле, әүкатле зат. Ниндирәк вәгазь укыйсың тагын? Хәл-әхвәлләрегез ничек, Самсон Силыч? Кара әле, бит асыл ташым бөтенләй сулыгып калгансың, берәр сырхау борчыйм әллә үзеңне? Салкын тигән ахыры. Геморроем да көчәеп тора. Я, кадерлем, нинди хәл турында сөйләмәкче булган идең? Соңыннан, кадерлем, соңыннан. Соңыннан сөйләрмен. Кичкырын берәр буш вакыт туры китереп килеп чыгармын да сөйләп бетерермен. Соңыннан, соңыннан. Син дә әүлиялык кыла башладың әллә? Акылга утырырга вакыт. Тотынды инде, тотынды. Рәхәтләнеп сөйләшергә дә ирек бирмәс. Ә син аннан ничек итеп судта кәгазьләрне югалтуны сора. Бу турыда ул сиңа шәбрәк итеп сөйләп бирер. Юк ла инде, югалмады. Дөрес түгел бит инде, Самсон. Дөрес түгел бит инде. Ә ни өчен сине аннан куып чыгардылар? Ә менә ни өчен? Мин судтан кәгазьләрне алдым да өйгә кайтырга чыктым. Кайтышлый дустым белән бер кабакка су алдык. Йомшак, йомшаклыгымны беләсез ич инде. Турысын гына әйткәндә, ул кәгазьләр исерек баштан онытылып шунда калган күрәсең. Була торган хәл, гаҗәпләнер урын юк. Шуннан, ханым әфәнде, судта бу кәгазьләрне эзләргә тотындык. Актармаган урын калмады. Мин суд башлыгы белән 2 тапкыр өйгә кайтып килдем. Юк та юк. Үземне судка бирмәкче булдылар. Шунда минем искә килеп төшмәсенме? Мин аны кабакта онытып калдырмадым микән? Барсак шунда ята. Зарар юк. Эчкән баштан түгел, эчмәгән баш белән дә булгалый. Шулай кадерлем. Бер дә аңа ис китәр урын юк. Шулай кадерлем, дөрес. Нигә сине сөргенгә сөрмәделәр? Ансат кына сөргенгә. Ни өчен дип мине сөрергә тиешләр? Я әйтегез, ни өчен? Ни өчен? Ни өчен? Ни өчен булсын? Тәртипсезлек өчен. Әгәр сезне чүпләп торсаң, берегез бер аек калмас. Ә менә кичерделәр. Кичерделәр. Шулай итеп, Аграфена Кондратьевна шул кәгазьләр аркасында үземне хөкем итмәкче булдылар. Менә. Ә мин кердем дә үзебезнең генералның аягына егылдым. Җәнәб Гали, мин әйтәм, харап итмәгез. Хатыным бар, балаларым яшь, мин әйтәм. Әйе. Ярый, Алла үзе ярлыкасын, егылганны түбәләмиләр. Отставкага чык та кабат күземә күренәсе булма, ди бу. Тәки коткарды. Коткарды, Алла үзенә сәламәтлек бирә күрсен. Ул әле булса да мине онытмый. Әйе. Менә шулай. Аграфена Кондратьевна, яным, мин бер генә рюмка эчим. Эч, әйдә, эч, эч. Аш булсын. Аш булсын. Әйе, рәхмәт. Әйдә әле, без дә кузгалыйк. Самавыр да әзердер. Устинин авылына. Әйдә, әйдә, бриллианткаем, әйдә. Я, Сысой, шушы хәйлә затларың белән үз гомереңдә күпме кешене төп башына утырттың? Бәрәкәте юк аның, Самсон Силыч. Сез кабахәт халыкка шул кан эчәргә генә булсын. Барыгыз бер иш. Берәр ис сиздегезме хәзер иблис кебек өйрәтергә, аздырырга тотынасыз. Самсон Силыч. Синнән котылып булмас ахры. Әйдә турысын гына әйт. Нинди киңәш бирәсең? Минемчә, Самсон Силыч, алган бурычыңны түләүдән баш тартырга кирәк. Ничек? Белдем, банкротка чыктым. Бурычларымны тулысы белән түләп чыга алмыйм, шуңа күрә бер сум урынына 25-әр тиен генә түли алам дияргә кирәк. Кайберсе киреләнеп маташса, бераз өстәргә дә туры килер. Ә усалракларына тулысы белән түләү кирәк. Сез аңа тулысы белән түләрсез. Ә ул сумына 25 тиен алдым дип язсын. Шуннан алардан күреп, башкалар да ризалашыр. Хак сүз. Сатулашу зыян итмәс. Тик син очлап чыга алырсыңмы? Ышан сүзгә. Тел чайкарга сүзгә куш. Ә соңыннан тегеләй дә болай. Сез бигрәк инде, Самсон Силыч. Шуны да белмәскә. Андый гына эшләр эшләдеммени мин үз гомеремдә? Син соң нәрсәдән башларга уйлыйсың? Иң башлап, Самсон Силыч, өй белән кибетләрегезне заклад салырга яки сатарга кирәк булыр. Эшне шуннан башлау фарыз. Тик бу мәшәкатьләрне кем өстенә аударырга? Булса шул хатыныма инде. Юк, юк. Юк. Законга сыймый, Самсон Силыч. Ул рәвешчә сату законга сыймый, законча булмый. Аны эшләве озак түгел. Тик соңыннан чатаклары чыгарлык булмасын. Эшләгәч, эш булсын инде ул, Самсон Силыч. Акыллы сүз. Төпченерлеге калмасын. Шулай. Әгәр чит кешегә яздырсаң, бәйләнер урын калмый. Бар, аннары дөп-дөрес язылган кәгазьләргә бәйләнеп кара. Тик, тик шул ягы бар. Өйне чит кешегә беркетсәң, ул тәгаен язгы талпан кебек кадалыр да калыр. Ә сез намус белә торган кеше табыгыз инде, Самсон Силыч. Хәзерге заманда каян табасың аны, хәзер бар да эләктерергә генә тора. Ә син намус дисең. Күптән тел очымда тора, Самсон Силыч. Риза булсагыз булырсыз, булмасагыз юк. Сезнең теге приказчик ниндирәк адәм? Кемне әйтәсең? Лазарнымы? Әйе, Лазарь Елизарычны. Әйдә соң. Лазарга икән, Лазарга. Акчасы да бар, акылы да. Дөрес. Дөрес, дөрес. Ничегрәк боерасыз, Самсон Силыч? Заклад итеп языйкмы, саткан итепме? Кайсысыннан налог ким, шулай эшлә. Әйбәт кенә чыма чыгалсаң, үзеңә шундый мәгәрич куярмын. Төтенең чыгар. Ә соңыннан теләсә нәрсә дисеннәр. Минем әнә бу җиткән кызым бар. Тизрәк аны башлы күзле төян карар кирәк. Шулай, Самсон, шулай. Инде туган үзем дә картаеп барам. Бу сәүдәләр дә туйдырды. Түшәмгә генә төкереп ятыр идем бер. Рәхәтләнеп. Ана Лазер кереп килә. Син шәһәрдәнме, Лазер? Эшләр ничек анда? Сусой Песовичка. Саумысыз, Лазарь. Аллага шөкер, әкренләп тәгәри. Тәгәри икән, тәгәри бирсен. Менә син берәр буш араңда ваклап сатылган тукымаларны хисаплап, тагын нәрсә сатылган барын кертеп, баланс төзеп куйсаң икән. Юкса сатабыз, сатабыз, ә файдасы күренми. Кибетчеләр мутламыйлардыр бит. Туганнарына, сөяркәләренә ташлыйлармы әллә? Бераз үгетләр идең үзләрен. Болай корыны бушка әйләндерүдән ни мәгънә? Әллә осталыклары җитенкерәмиме? Эй, Самсон Силыч, осталык җитенкерәми димени. Мин шәһәрдә еш булам һәм гел тукый торам үзләренә. Нәрсә дип? Билгеле инде барда кирәгенчә һәм тәртиптә булсын дип тырышам. Егетләр, мәйтәм, сез авыз ачып тормагыз. Рәт чыгарлык берәр аңгыра баш килеп керсә яки чәчәклерәк басмага берәр туташның күңеле төшсә, ычкындырма, мәйтәм, тот та аршынына бер-ике тәңкәне каер. Үлчәгәндә дә табигыйрәк итеп үлчәү кирәк, мәйтәм. Тартып куй да сыпырып җибәр. Әмма ләкин чама белән генә ертылып китүе бар, Алла сакласын. Соңыннан без киясе түгел, мәйтәм. Әле мәйтәм, кул астыннан артык аршын ычкынып китсә дә ни гаҗәп. Бар да бер иш. Тегүче урлыймы? Урлый. Урламаган кая, Самсон Силыч? Һичшиксез урлый. Мин ул халыкны яхшы беләм. Шул шул менә. Бар да урлый. Ә даны безгә. Ә дөресе шул. Дөресе шул, Самсон Силыч. Менә, менә монысы рас әйттегез. Рас әйттегез. Газетларны алып килдеңме? Рәхим итеп алыгыз. Әле карыйк, әле карыйк. Мин бер генә рюмка эчим, Самсон Силыч. Тукта, тукта. Карыйк әле, карыйк. Ага. Төрле җәмәгатьчелек һәм казна белдерүләре. Анысы безгә кирәк түгел. Ага, ага, ага. Тыңла әле, Лазарь. Коммерция суды тарафыннан первый гильдий сәүдәгәр Федот Сильвестров Плешков бурычларын түли алмас дәрәҗәдә бөлгән дип игълан ителде. Ара сиңа Федот, а? Нинди кош иде? Барыбер килеп капкан. Кара әле, безгә бурыч юк идеме аның? Бар бераз. Үзләренә дип утызмы, кырыкмы пот шикәр алып киттеләр. Ага. Күңелле хәл түгел. Билгеле ул миңа үзе итеп тулысы белән түләр. Тукта, тукта. Шиклерәк шул. Ничек тә бәхилләшербез. А. Первый гильдии Мәскәү сәүдәгәре Антон Сысоев Енотов бурычларын түли алмас дәрәҗәдә бөлгән дип игълан ителде. Монсының юк идеме? Я. Уразага дип өч мичкә көнбагыш мае алып киткәннәр иде. Каян килгән диндар әүлиялар, а? Аллага да чит кеше хисабына ярарга тырышалар. Андыйларга ышанмагыз син, туган. Ул халык бер кулы белән гыйбадәт кылыр, икенчесе белән кесәңә керер. Шундый битсез халык инде алар. Эх, боларны кичкә кадәр дә укып чыга алмассың. Ал, күземә күрсәтмә. Газетаны гына нәҗеслиләр, ә даны менә сәүдәгәр өстенә. Әйе, хушыгыз әле, Самсон Силыч. Мин кайтыйм инде, бетерәсе эшләрем бар. Бераз утырыр идең. Әй, юк, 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 Самсон Силыч. Валлаһи, вакытым юк. Мин сезгә иртәгә иртәрәк килергә тырышырмын. Ну, ярый, үзеңә кара. Хушыгыз, Лазарь Елизарович, хуш. Хуш, хуш, хуш. Хушыгыз. Я. Син ни дисең? Нәрсә дим? Безнең эш кушканны үтәү. Монда кушып торасы юк. Мин эш турында әйтәм. Чын күңелдән әйт әле. Син мине яратасыңмы? Яратасыңмы мине? Нигә дәшмисең? Ашаттым, эчерттем. Кеше иттем шикелле. Эх, Самсон Силыч, тел җитми. Сез инде миннән шикләнмәгез. Озын сүзнең кыскасы, ниятем изге, күңелем саф. Нәрсә соң ул? Изге ният, саф күңел. Ул бу була калса канәгать булырсыз, үземне кызганмам. Алай дисәң, сүзем юк. Хәзер вакыты шундый чак. Безнең кулда акча җитәрлек, ә менә бурычларны түләр вакыт җитеп килә. Нәрсә көтеп торабыз? Менә мин шул бурыч түләсе кешеләргә шундый тәкъдим ясарга торам. Алар миннән берәр сум урынына 25-әр тиен алырга ризалашмаслар микән? Син ничек уйлыйсың? Миңа калса, Самсон Силыч, 25-әр тиеннән түләп торганчы, бөтенләй түләмәвең мең артык. Нигә? Акыллы сүз. Гайрәт белән берәүне шаккаттыра алмассың әкренләп бәрәкәт. Тик мәшәкате күп була инде. Өй белән кибетләрне сиңа закладка салып торам. Вакытлыча. Яхшы. Мәшәкатьсез булмый инде ул. Әле менә бу вексельләрне дә товарга үстереп, ераграк озатып куясы иде. Тәвәккәлләп башлыйк. Син ярдәм итәрсеңме? Сез дигәндә, Самсон Силыч утка суга керәм. Рәхмәт. Рәхмәт, туган. Болай тиенләп маташканчы, бер юлы чумырга да алырга. Шулай. Рәхмәт. Рәхмәт. Кәефемне күтәрдең. Я тәвәккәллә. Тәртип белән очына чыга алсаң, табышларны бүлешербез. Бөтен гомереңә җитәр. Сезгә минем рәхмәттән башка сүзем юк. Сабый чагымнан яшәп, сездә яшәп игелегегезне күрә килдем. Бот буедан кибет себерүче малай итеп алдыгыз. Рәхмәт. Миңа сезнең иминлектән башка берни дә кирәкми. Большовлар өендә контора. Эй, дөньясы, дөньясы. Яктыра башладымы син идән себер? Идән, идән себер минем эшмени ул? Бездә һич ни кешечә түгел. Башка хуҗаларда рәхәт ичмаса, малайлыкта икән, ул инде малай хезмәтен үти. Димәк ки, кибет тирәсендә булыша. Ә бездә көннең көн озын, әле тегендә, әле монда, әле тегендә, әле монда чап. Йөгереп байлык җыйганнар ди. Тот капчыгыңны. Миһербанлы кеше йомышка йөрү өчен дворник тота. Ә бездә ул мич башында пешекчене кысырыклап маташа. Ә син ертыл. Башка хуҗаларда рәхәт ичмасам, ул бу гаебең чыгып хаталанып калсаң, ул сиңа балалыгың аркасында уза. Ә бездә монысыннан котылсаң тегесе, хуҗадан котылсаң хатыны талкып ала. Я булмаса приказчик Я Фоминишна җыен 6-5 синең өстән командалык әйтә. Менә бит ул каһәр суккан дөнья. Ә инде идән ышкынып, дуслар белән кәртеле яки акча чыеш уйнау турында уйлап та карама. Эх, дөньясы, дөньясы. Ого! Яле, Тишка, тез башларыңны чиеп җибәр әле. Хоп! Көзге сөртәм. Телең беләнме? Кара әле, нинди тузан таптың син ул көзгедә? Күрсәтерме мин сиңа тузанны? Ничегрәк кылана, арт янга берәрне ямасам тиз аңларсың. Ямасам, ямасам, ә нәрсә өчен? Нәрсәнең? Нәрсә булганы өчен? Күп телеңә салынып тора әле, менә хәзер күрерсең. Тыныңны чыгарып кара. Ә мин тотармын да хуҗага әйтермен. Хуҗага әйтермен? Әйе. Бик исем китте, әгәр дә эш аңа китсә, синең хуҗаң миңа. Малайлыкта икәнсең, малайлыкта икәнсең, димәк сине өйрәтергә кирәк. Алла, җибәр колагны! Ә син нәрсә дип белдең? Димәк, сезне өйрәтергә кирәк, тукмаштырып тормасам, сездән игелек көтмә, сыналган тәҗрибә. Әйтмәм, барып әйтәм. Мин туган үземдә ут су кичкән, нужа суын эчеп үскән кеше. Күренеп тора. Шым, иблис токымы. Барып әйтәм, билләһи әйтәм. Нәрсә әйтмәкче буласың соң син, әпчи карчык? Әйткәч белерсең. Тәкәббер шалкан, каян килгән бай бәтчә? Төш әле монда. Төш. Барамын. Сусай пусай һич килмәдеме? Килмәс инде. Син малай вакыттагы җүнләп кенә сөйләш, яңадан керермен димәдеме? Димәс инде. Бар алайса, тиз генә әйләнеп кил. Ә? Миләшнекенме? Әйе, Сысой Псоичны сыйлап аласы булыр. Бар, бер яртыны ал да, калганына үзеңә прәннек алырсың. Караны, тизрәк бул, көтеп торырлык булмасын. Очып та китәрмен, кайтып та җитәрмен. Менә бәла. Менә бит ул безнең башка бәла каян килеп төште. Нишләргә инде, ә? Эшләр мөшкел. Сәүдәгәр Большов бөлде дигән игълан чыкмый калмый инде хәзер. Әйтик, хуҗам буш кул белән калмады ди. Ә миңа нәрсә? Миңа кая сугылырга? Ә? 20 ел буе эшлә, эшлә дә сукбай булып кал имеш. Моны ничек итеп аңларга? Кая монда дөреслек? Вөҗдансыз булырга ярамый диләр. Ансы шулай, вөҗдансыз булырга ярамый. Әмма ләкин моны ничек итеп аңларга? Үзе яхшыга бар да яхшы. Әгәр инде ул үзе башкаларны алды икән, монда нинди вөҗдан булсын? Самсон Силыч әүкатле бай сәүдәгәр. Аңа ни җитмәгән? Һәм әйтергә кирәк, бу әкәмәтләр ул маена чыдаша алманга гына кузгата. Ә менә мин фәкыйрь кеше. Әгәренки бу ыгы-зыгыдан бераз файдаланып калам икән, гөнаһ булмас, чөнки ул үзе кеше таларга итә, законга каршы бара. Миңа аны кызганып торасы юк. Ах, болай гына итәр идем әле мин аны. Тик җае гына туры килми. Әйе, килсә дә килер икән адәм башына шундый уйлар. Олимпиада Самсонна укымышлы туташ һәм әйтергә кирәк, дөньясында бер дигән кыз. Әмма дә ләкин әлеге кияү аны алмаячак. Акчам кая дияр. Ә банкротлыкны игълан иткәннән соң Самсон Силычка акчасы барлыгын белдерергә ярамый. Шулай итеп, аңа затлы кияүгә чыгулар үт-үт. Әгәр акча туплап, Самсон Силычка баш орсам, янәсе инде миңа фәләнче яшь, димәк, токым турында да уйларга вакыт. Ә ни өчен миңа гына бирмәскә? Мин кемнән ким? Әгәр каршы килеп маташса, өркетеп алырга да була, чөнки аның өе белән кибетләре миңа заклад салынган. Самсон Сылычның холкы мәгълүм. Башына бер уй килеп керсә, җиде бабаң белән дә куып чыгара алмассың. Үзем бераз майлаштырсам, яки аның үз башына шундыйрак уй килсә, иртәгә үк никах. Һәм бетте китте. Бүтән авызыңны да ачасы булма. Ай, бу ләззәткә манара башыннан сикерергә була. Сез Александр Николаевич Островскийның Агай-эне ак мыек комедиясе буенча куелган радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Самсон Силыч Большов, сәүдәгәр, Әзһәр Шакир, Аграфена Кондратьевна, Марзия Миңлебаева, Олимпиада Самсоновна, Липочка, аларның кызлары, Фирдәвес Әхтәмова, Лазер Елизарич Подхалюзин, приказчик, Наил Дунаев, Устинья Наумовна, яучы, Вера Минкина, Сысой Псоич Ресположинский, суд эшләрен алып баручы, Ирек Баһман, Фоминишна, өй эшләрен караучы, Рәшидә Җиһаншина, Тишка, йомышчы малай, Рәшит Шамкай. Спектакльнең икенче өлешен иртәгә 15 сәгать 35 минутта тыңлый аласыз. Әдәби тапшыруыбыз бүгенгә шушының белән тәмам. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, тапшыруларыбыз дәвам итә. Хәзер без сезне Александр Николаевич Островскийның Агай-эне ак мыек комедиясе буенча куелган радиоспектакльнең икенче өлешен тыңларга чакырабыз. Әсәрне татарчага Наил Дунаев тәрҗемә иткән. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 нче еллар башында язып алынган. Рольләрне башкаралар. Самсон Силыч Большов, сәүдәгәр, Әзһәр Шакир, Аграфена Кондратьевна, Марзия Миңлебаева, Олимпиада Самсоновна, Липочка, аларның кызлары, Фирдәвес Әхтәмова, Лазер Елизарич Подхалюзин, приказчик, Наил Дунаев, Устинья Наумовна, яучы, Вера Минкина, Сысой Псоич Ресположинский, суд эшләрен алып баручы, Ирек Бахман, Фоминишна, өй эшләрен караучы, Рәшидә Җиһаншина, Тишка, йомышчы малай, Рәшит Шамкай. Спектакльнең режиссеры Марсель Сәлимҗанов. Менә ул, мин кайтып та җиттем. Аракы өстәлгә куй да, ризык әмәлләп китер. Яхшы. Кара, Тишка. Әү. Яучы Устинья Наумовна биредә түгелме? Өскә катта. Әнә теге фиргавен токымы кереп килә. Көш. Алай. А, Сысой Пысоич, бездән сезгә. Әле сезгә килешем. Лазарь Елизарович, сезгә чынлап мәгәр белмәссең, мәйтәм, йомыш мазар чыгып куюы бар. Ә, бу аракымы соң? Мин бер генә рюмка эчим, яныма. Рөхсәт. Ай, бөксен, бөксен чыгарам. Ай, ай. Менә болай. Я, тот, тот. Китер стаканны. Нигәдер менә иртәләрен кулларым калтырый башлады. Бигрәк тә уңы тартыша. Язган чакта гел сулы белән тыеп торам. Валлаһи, валлаһи мәгәр. Валлаһи. Ә менә арак эчеп җибәрсәң, рәтләнгән төсле була. Нәрсәдән дерелди соң ул кулларыгыз? Мәшәкатьтән. Мәшәкатьтән җан кисәгем. Кара син, ә минемчә кеше талаганнан кыңгыр эшләрегез өчен шәрре тота. Җан кисәккәем Лазарь Елизарович, кая инде ул безгә? Безнең эшләр кечкенә. Без шул очар кошлар шикелле бөртекләп кенә чүпләнәбез. Алайса сез хәзер дә инде шул әлеге дә баягы акча тиен артыннандыр. Килер җирең булмаса, тиен артыннан да йөрерсең. Алар миндә берәү генә түгел, хатыннан башка дүрт җан. Бар да ашарга сорый күгәрченкәйләрем. Берсе аны бирәт тә ди, икенчесе моны бирәт тә ди. Әле менә берсен гимназиягә урнаштырган идем. Хәзер әнә форма кирәк, Тегесе, монсы. Өе дә бит аның җәһәннәм тишегендә. Бер баштан бер башка чаба торгач, күпме итек кенә туздырасы. Анысы хак сүз. Әйе. Чапканына күрә әҗере булса бер хәер иде. Кайбер көнне 50 тиен көмеш алып кайта алмыйсың. Әйе, валлаһи, валлаһи, һич ялган, һич ялгансыз менә. Ничек итеп яшәмәк кирәк? Әйе, мин бер генә рюмка эчим яныма. Әйе. Эш! Кая әле мәйтәм, Лазарь Елизарычка сугылыйм. Акча мазар тамызмас микән дим. Ниткән гөнаһларым өчен тагын? Ниткән гөнаһ дип языклы булмагыз, Лазарь Елизарыч. Мин сезгә хезмәт итмәдемме? Кабергәчә колыгыз итеп исәпләгез. Сезгә Самсон Силычтан закладной юллап бирүче мин бит. Аның өчен түләнде ләбаса. Гел бер сүзне чәйнәүдән ничек туймыйсыз? Ансы дөрес. Түләнде. Түләнде, ансы дөрес. Эх, Лазарь Елизарович, нужа басты мине, нужа. Нужа басты. Нужа була торган хәл. Ә бездә менә ул кирәгеннән артык кая куяр урын юк. Менә. Алай артыгы да булгач, Фәкыйрь кешегә нигә ярдәм итмәскә? Моның өчен Алла сезне буш итмәс. Ә сезгә күпмеләп кирәк соң? Бирегез бер өч тәңкә. Ә нигә бик аз? Алайса биш итегез. Ә сез күбрәк сорагыз. Ә, алай мәрхәмәтегез киң икән инде. Э, бирегез әйдә ун тәңкә. Ун тәңкә? Ун тәңкә, ун тәңкә, ун тәңкә. Ә, бушкамы? Ә, ничек бушка булсын? Бурычлы калмам, Лазарь Елизарович. Кайчан да бер бәхилләшербез. Сафсата. Сафсата. Көт син аны һавадагы торнаны. Ә менә без сезнең белән хәзер бер әкәмәт эш кузгатып җибәрәбез. Бу мазалар өчен Самсон Силыч сезгә күпме вәгъдә итте? Әйтергә оят, Лазарь Елизарович. 1000 тәңкә дә тузып беткән эт тун. Үзегез исәпләп карагыз, миннән дә ким алучы булмас, валлай, валлай. Карун. Менә шул, Сысой Псоич. Шул ук мәшәкатьләр өчен мин сезгә 2000 түлим. Мәрхәмәтле фәрештәм сез, Лазарь Елизарович. Хатыным, балаларым белән колың булыйм, Лазарь. 100 тәңкәсен хәзер, ә калганын соңыннан бу эшнең очына чыккач алырсыз. Шундый кешеләр өчен ничек итеп Аллага гыйбадәт кылмыйсың? Мин сезнең аягыгызга баш орам, Лазарь Елизарович. Монысы нигә тагын? Тик Сысой Псоич койрыкны төрле якка боргаламаска, әйбәт кенә йөрисе бул. Бер ноктага тап булгансың икән, шул эзне югалтма, төшенәсезме? Ничек төшенмим ди? Сез бигрәк инде, Лазарь Елизарович. Мин бала түгел бит. Төшенәм, төшенәм, төшенәм. Нәрсә генә төшенедегез соң әле сез? Хикмәт менә нәрсәдә. Башта тыңлап бетерегез. Әлеге эшне тәртибе белән генә алдык та, Самсон Силыч белән шәһәргә килдек. Шуннан ул үзенең бурыч түлисе кредиторларына китте. Берсе риза түгел, икенчесе риза түгел. Шулай итеп бу хәйләви тозакка берсе дә капмый. Менә хикмәт нәрсәдә. Әй, бу ни сөйләвегез сезнең, Лазарь Елизарович? Кара син, ә? Менә халык. Авыз күтәреп калмыйк дим, сез мине аңлыйсызмы, юкмы? Ә, теге бөлгенлеккә төшү мәсьәләсен әйтүегезме, Лазарь Елизарович? Анысы болай да аңлашыла. Минем тел төбен аңлыйсызмы дим. Ягъни, мәсәлән, кибетләре белән йорт җире димәк. Ә, юк, болай гына, Лазарь Елизарович. Ахмаклыктан гына шаяртуым янәсе. Шаяртуым имеш. Ә сез аның белән шаярмагыз. Монда йорт җир генә түгел, хәзер минем башта шундый галәмәт фикерләр кузгалып тора. Бу турыда сезнең белән иркенләбрәк сөйләшү кирәк. Әйдәгез әле миңа. Тишка! Боларны җыештырып куй. Һә, яхшы. Я киттекме? Сой, сой. Тукта, Бир шешәне, бир шешәне. Тукта, аңгыра, дим. Хәзер, хәзер, кадерлем. Күреп торасың лабаса эчәргә теләгәнемне. Ашыкмый тор, сабыр ит. Син әле яшь, алай торфакланма, әдәпле бул. Мин менә бер генә рюмка эчим. Хәзер, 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 җанкисәгем. Ә монсын, бу шешәне үзебез белән алсак, тагын да шәбрәк булыр. Хәзер, хәзер, хәзер. Әйдә, Фоминична, әйдә, әйдә. Утырып тор, аякларың талгандыр. Эй, сөйлисе түгел инде. Вакыт тими. Үзе шәһәрдән кайтып җитми әле, озаклады. Исереп кайтмасын дип котыбыз чыгып тора инде. Эй, котырып та карый инде, Ходаем. Туса да туар икән шундый холыксыз бәндә. Шулай, көмешкәем, шулай. Бай ир гүргә кертер. Эй, аннан җәфаны җитәрлек күрдек инде без. Әле үткән атнада төнлә белән исереп кайтты да, сез шулай да, сез болай дип, бөтен нәрсәне кырып бетерде. Үзе табак савытны кыра. Эй, котырып та карады инде. Эй, Фоминична, бар да наданлыктан. Наданлыктан. Дөрес шул, дөрес, кадерлем. Ярый, мин Аграфена Кондратьевнаны чыгыйм әле. Ул бер үзе генә калды бит. Килгәндә миңа сугыла торган бул, Устина Наумовна. Сугылырмын. Сугылырмын боерган булса, барыгызга да сугылырмын. А, Устинья Наумовна, ничәмә кыш, ничәмә җәй. Сау гынамы, җан иясе? Хәл-әхвәлләрең ничек? Безгә пычагым булсынмы? Кирәк саныйм дисәң, берәр гөнҗәлей табып бирәм үзеңә. Мәрхәмәтегезне олылап, әлегә кирәк санамыйбыз. Үзеңә булмаса, дус-ишләреңә ярап куюым бар. Синдәге таныш-белеш эт көтүедер инде, бөтен шәһәр тулыдыр. Әйе, шул чама тирәсе булыр. Булганы яхшы. Булганы яхшы, Аллага шөкер, бик әйбәт. Шунда кияү булырлык тол ир, я булмаса өйләнә алмый калган ир-ат кисәге булса, туп-туры үземә җибәр. Чынлап торып өйләндерерсезме? Өйләндермимме соң? Өйләндергәнемне сизми дә калырсың. Күркәм эш. Алайса мин дә сездән сорап карыйм әле, Устинна. Нигә дип әле сез безгә бик ияләшеп киттегез? Нигә? Нигә аңа эчем поша? Йомышым кайда, йөрешем шунда. Әллә мин сиңа урлап тамгасын җуйган сарык бәрәнеме? Бу ниткән сорау бу? Юк, болай гына. Юкка киләп сарып йөрмисез микән дим. А, нигә юкка булсын, көмешкәем, каян алдың аны? Күр, кияүнең ниндиен таптым. Нәселе затлы, крестьяннары да бар, үзе дә менә дигән. Ә эш нидән тора соң? Тормый, тормый, иртәгә килеп кыз белән күрешеп китәргә сүз бирде. Шунда бер очтан төгәлләрбез дә, ә? Төгәлләп кенә карагыз. Укытыр ул сезгә арт сабагыгызны. Тукта әле, тукта әле. Асыл ташым, син нәрсә, сәламәтме соң? Күрмәгәнегезне күрерсез. Аяз көнне яшен суксын, мәгәр син җә исерек, Җә тәмам ычкынган. Бу хакта борчылып мәшәкатьләнгәнче, сез үзегез турында гына уйлагыз. Без белгәнебезне яхшы беләбез. Әй, нәрсә беләсең соң син? Ә без нәрсә белмәбез? Белсәң әйт алайса, телең калмас. Бөтен хикмәт тә шунда шул, сезгә әйтергә ярамый. Ә, нигә ярамый, бриллианткаем? Миннән читенсенәсең мәллә? Исең киткән иске чикмәнгә. Әйт, оялма. Монда эш читенсенүдә генә түгел шул. Сезгә әйтсәң, сез, мөгаен, бөтен дөньяны сасытырсыз. Әгәр сөйләсәм, телем корысын, кулымны кисәргә бирәм. Алайса, Вәгъдә иман. Әйе. Җә, җә сөйлә. Нәрсә беләсең? Менә нәрсә. Сезнең ул кияүегезне кире кагып булмасмы? Әстәгъфирулла. Син нәрсә? Тиле бәрән орлык ашадыңмы әллә? Бер дә ашамаган. Әгәр дә инде эч серемне яшермичә, түкми-чәчми әйтеп бирим дисәм, Әйе. эш менә нидән гыйбарәт. Минем бер таныш сәүдәгәрем бар. Менә шул адәм акылын җуяр дәрәҗәдә Олимпиада Самсоновнага гашыйк. Берни кызганыч түгел, шуңа өйләнүдән гайре берни дә кирәкмәс, ди. Нигә соң аны элегрәк әйтмәдең, асыл ташым? Нәрсәсен әйтәсең? Нәрсәсен әйтәсең? Мин үзем дә күптән түгел генә белдем. Соң хәзер соң бит инде, бриллианткаем. Кияве нинди бит, кияве! Сезне ул алтынга күмеп, тере җәнлекләрдән тун тегеп бирәчәк. Әй, соңга калдым. Ике куллап риза булыр идем. Сүз бирдем бит, сүз бирдем. Ихтыярыгыз. Моңа димләп башыгызга бәла генә аласыз. Соңыннан ничек котылырга белмәссез. Тукта, тукта, үзең уйлап кара. Үзең уйлап кара. Мин ни йөзем белән Самсон Силичка күреним? Башта кияүне бихисап бай, үзе чибәр, үзе үлеп гашыйк дип сөйлим, сөйлим дә, хәзер нәрсә диярмен? Үзең беләсең, сезнең ул Самсоныгыз бик бала җанлы. Кәефенә туры килмәсәң, ипи шүрлегеңә менеп төшәргә дә күп алмас. Менми торсын. Кызны да тәмам җилкендердем бит. Кияү ни хәлдә, кияү нишли икән дип үземне көненә икешәр мәртәбә чаптыра. Ә сез, Устинья Наумна, үз бәхетегездән алай тиз генә йөз чөермәгез. Шулаймы? Шул туйны боза алсагыз, Әйе. 2000 тәңкә белән сусар тун сезнеке. Ә ярәшкән өчен сүз аерым булыр, тагын шул. Андый кияүне көндез чыра яндырып эзләсәң дә таба алмассың. Тик шунысы бар, Әйе. затлы нәселдән түгел. Әй, үзләре кем соң? Үзләре кем? Хәзер заманасы шул җин чабаталы хәерче морза булып кылана. Менә Олимпиада Самсоновны гына алыйк. Хан кызымы диярсең, ә үзенең нәсел нәсәбе безнекеннән дә түбәнрәктер әле. Әтисе Самсон Силич базар почмагында тире бияләй белән кәсеп итте бит. Адәм рәтле халык аны Самсошка дип арт сабагын гына укытып китә иде бит. Әнисе дә бердән лә кая китмәгән. Барсы да акчадан тора, акчадан. Менә минем кай җирем алардан ким. Нишлисең? Акча артларыннан чабасың. Ә кызының алган тәрбиясен әйтер идем. Алла үзе сакласын. Ул французча сөйләшүе, ул фортепианода уйнавы, биюен әйтмим дә инде. Эх, мәйтәм, үзем булсам, ә? җир җимертә идем. Шулай булгач, аның өчен иң кулайлысы сәүдәгәр. Әйе. Менә хәзергә шушы 100 көмешне тотыгыз да кул сугыштык. Җәлә, тукта, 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 син миңа 2000 дә сусар тун дидеңме әле? Шулай дидем. Өстегезгә сусар туныгызны киеп биләмгә чыккан чакларда Устининовна артыгыздан генерал хатыныдыр бу дип калырлар. Ә нигә исең китте? Чынлап та мәгәр, сусар тунымны киеп, кулларымны биремә таянып бер җилләнеп алсам, сездәй сакалбайларның күзләре маңгаена менәчәк, су сибеп тә акылга китерә алмассың. Хак сүз. Әйдә, булган икән булмаса бир. Тик сез хәзинә дип каушап кала күрмәгез. Таптың кеше, тик кара аны. 2000 дә сусар тун. Тереләреннән тектеребез. Әйткән сүз, аткан ук. Ярый, мин кияү янына киттем. Сабыр итегез. Әйе. Ашыгу шайтан фигыле. Миңа кереп бераз тамак чылатып алыйк. Устининовна! Илле тиен көмеш. Моны миңа Лазар бирде. Монысын Аграфина Кондратьевна. Кәртеле уйнаганда 25 тиен отып алдым. Ә менә бу берлекне өченче көн хуҗам кибет өстәле өстендә онытып калдырды. Сишка! Нәрсә, Фоминична? Самсон Силыч кайтты. Менә сиңа бәла. Бәла. Бар тизгә. Лазарны тизрәк чакырып кил. Бар, бар күгәрчен. Фоминична, Фоминична, Фоминична. Нәрсә эшләп монда килә ул? Бар, каршы ал. Монда килә бугай. Бар әле ишекләрне бикләп куйыймчы. Бар, бар син. Бар син тегендә сәмләп утыр күгәрченкәем, бар. Уф, Алла. Эй! Кем бар анда? Эх, эх, Ходаем. Эх, Ходаем. Кем бар анда? Бу ишекне нигә бикләдегез тагы? Ох! Кем бар анда? Ах, син икәнсең, күгәрченкәем, кара инде мин аны. Мин бит ябалакны күр инде, мин нәрсә белмәдем бит сине. Син нәрсә алыр дисәң, тиле карга. Тукта дим! Хәзер, хәзер, хәзер. Акылыңнан шаштыңмы әллә? Ач! Булды, булды, әйдә, әйдә. Ох, сине тиле карга. Кичер, күгәрченкәем, кичер, кичер. Югал күземнән. Ә син нигә саташылып каттың, эшең беттемени? Алла! Әйтәләр бит. Сусай булдымы? Булды. Сөйләштеңме? Кая инде, Самсон Силыч, аның эчендә эт үлгәндер. Бар белгәне бүлде дип игълан итү. Итәргә икән, итәргә. Бетте китте. Ах, Самсон Силыч, бу ни сөйләвегез? Аларга биргәнче ут төртеп яндырам. Тиенен дә бирмим. Товарлары сат, саталмаганнар яшер. Булдыра алганы талап йотып калсын, әмма аларга. Әмма аларга. Аларгамы? Менә аларга бер тиен дә юк. Исәпләсәң исең китәр, Самсон Силыч. Менә дигән итеп корып җибәргән эш хәзер тармар килергә тора. Килсә синең ни эшең бар? Син кушканны эшлә. Буш итмә. Сез Сез инде ул Самсон Силыч. Яшисен яшәгән, ашыйсын ашаган, Аллага шөкер. Күрәсен күргән, ә Олимпиада Самсонны дөньясында бер дигән кыз. Минем Самсон Силыч эчемдәге тышымда. Мин сезгә чын күңелемнән шуны әйтәм. Бар көчемне кызганмыйча сезнең өчен ут йотып йөрим икән янып көеп. Болар бит бар да сезнең гаиләне кызганудан. Я, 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 я. Я инде, булды инде. Булды. Рөхсәт итегез. Син нәрсә? Рөхсәт итегез. Ярый ла эшләрең барып чыкса уңайга бик әйбәт. Язык казык башына була күрсен. Бер бәйләнә башласалар, судтан башың чыкмас. Өстәвенә барлык йорт җирегезне тартып алырлар. Ә ул бичаралар ояларын туздырып ташлаган кош балалардай бер яклаучысыз. Аш, ялангач килеш тилмерешеп йөрергә калырлар. Алла сакласын, шулай булып куйса, ни Тукта, нигә син әле җырларга уктың әле? Самсон Силыч, тик шулай да минем кара уем буенча вакыты җиткәнче Олимпиада Самсоновнаны берәр адәм рәтле кешегә ярәшеп куясы иде. Ул чагында аның һич югында ышыкланыр урыны булыр иде. Иң мөһиме, ул адәмнең кеше хәлен аңларлык киң күңеле булсын. Юкса әнә теге асыл зат аксөяк Олимпиада Самсоновнага яучы җибәрде дә. Хәзер ана тәртәләрен кире борды. Ничек? Борды. Каян? Каян уйлап чыгардың? Мин чыгармадым, Самсон Силыч. Әнә Устинин авылдан сорагыз. Кем белә, бәлки мин ялгыш мазар ишеткәнмендер. Кадалып китсен. Миңа хәзер андыйларның поты бер тиен. Үзегез уйлап карагыз, Самсон Силыч. Эчендә җаны бармы инде ул адәмнең? Менә мин дә чит кеше, әмма ләкин күз яшемне тыя алмыйм. Хәзер сез мине кыйнагыз, куыгыз. Барыбер мин сезне ташлап китмим. Китә алмыйм, чөнки минем йөрәк андый түгел. Ничек ташлап китәсең ди мине? Хәзер бөтен өмет синдә. Син, син ашыкма, ашыкма. Шундый эшләр майтарып ташларбыз, үзең дә шаккатырсың. Мин сезнең эш өчен җәһәннәм шайтаны күк өзгәләнәм. Сезне, сезнең үзегездән битәр гаиләгезне кызганудан шулай эшлим. Үзегезгә мәгълүм булганча, Аграфена Кондратьевна иркә, назлы бикә. Олимпиада Самсонна дөньясында тиңе булмаган туташ. Чынлап торып тиңе булмаганмы? Син әллә ниме туган теге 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 А, ничек үкме? Юк, мин ярыйсы. Яле, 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 яле. Яшермичә генә әйтеп бир әле. Минем кызыма гашыйк булдың әллә? Сез мине шаяртырга уйлыйсыз ахры, Самсон Силыч. Ниткән шаярты булсын? Мин синнән чынлап сорыйм. Куегыз. Алай уйларга мин җөрьәт итә аламмы соң? Ник алмаска? Хан кызым әллә каян килгән? Юк, булмый. Алайса син аны яратмыйсың. Ничек яратмыйм? Яратмаган кая? Бар нәрсәдән артык күрәм төсле. Соң шулай диләр аны. Яратам. Бар нәрсәдән артык күрәм диләр. Кая инде безгә каткан тезгә? Бер дә каткан түгел, башыңда акылың булса. Ә ул синдә җитәрлек. Алла сиңа аны иеп биргән. Я ничек? Кызымны кодаларгамы сиңа? Мөмкинме соң? Бәлкем әле Олимпиада Самсонны миңа күтәрелеп карарга да теләмәс. Исең киткән. Үз кызым. Теләсәм асып куям, теләсәм бау ишәм. Син минем белән генә сөйләш. Ул хакта сезнең белән сөйләшергә телем бармый. Сезгә карата кабахәтлек эшлисем килми. Эх, ахмак та инде син, туган. Соң сине яратмасам, синең белән шулай сатулашып утырыр идеммени? Беләсеңме? Беләсеңме, мин сине бөтен гомерең буена бәхетле итәм. Әгәр сезне газиз атамнан артыграк яратмасам, Алланың каһәре төшсен миңа. Нинди генә хайван соң мин, ә? Ә кызымны яратасыңмы? Сарылырга сабыштым. Бар күңелемнең асты өскә килде. Алай күңелеңнең асты өскә килгән икән, хәзер рәтлибез аны. Бәхетле бул, кыз синеке. Нигә алай итәсез, әткәй? Мин тиң түгел бит аңа, тиң түгел кыяфәтем дә килде китте генә бит минем. Бекер кыяфәтенә чәнчелеп китсен. Ә? Хәзер мин, хәзер мин бар милкемне синең исемгә күчерәм. 25 тиенгә ризалашмыйлар икән, соңыннан үкенсеннәр әйдә. Ничек кенә үкенерләр әле? Бар, хәзер үк шәһәргә чап. Соңыннан кәләшең янында бул. Бер күңелле мәзәк ясап алабыз. Аңладым. Тыңлыйм, әткәй. Бар, эч. Сез Александр Николаевич Островскийның Агай-эне ак мыек комедиясе буенча куелган радиоспектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Самсон Силыч Большов, сәүдәгәр, Әзһәр Шакир, Аграфена Кондратьевна, Марзия Миңлебаева, Олимпиада Самсоновна, Липочка, аларның кызлары, Фирдәвес Әхтәмова, Лазер Елизарич Подхалюзин, приказчик, Наил Дунаев, Устинья Наумовна, яучы, Вера Минкина, Сысой Псоич Ресположинский, суд эшләрен алып баручы, Ирек Баһман, Фоминишна, өй эшләрен караучы, Рәшидә Җиһаншина, Тишка, йомышчы малай, Рәшит Шамкай, Спектакльнең ахырын тиздән, ягъни Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Александр Николаевич Островскийның Ага-ине Акмыек комедиясе буенча куелган радиоспектакльнең өченче, соңгы өлешен тәкъдим итәбез. Әсәрне татарчага Наил Дунаев тәрҗемә иткән. Спектакль магнитофон тасмасына 1980 нче еллар башында язып алынган. Рольләрне башкаралар. Самсон Силыч Большов, сәүдәгәр, Әзһәр Шакир, Аграфена Кондратьевна, Марзия Миңлебаева, Олимпиада Самсоновна, Липочка, аларның кызлары, Фирдәвес Әхтәмова, Лазер Елизарыч Подхалюзин, приказчик, Наил Дунаев, Устинья Наумовна, яучы, Вера Минкина. Сысой Псоич Ресположинский, суд эшләрен алып баручы, Ирек Бахман. Фоминишна, өй эшләрен караучы, Рәшидә Җиһаншина. Тишка, йомышчы малай, Рәшит Шамкай. Спектакльнең режиссеры Марсель Сәлимҗанов. Большовлар өенең кунак бүлмәсе. Әйдә, кызым, әйдә, әйдә. Ипләбрәк атла, ипләбрәк, ипләбрәк, күлмәгең ишеккә эләкмәсен. Күр әле, атасы, бер карап куан әле. Мин кызыбызны ничегрәк итеп киендердем. Ту-ту, күз тия күрмәсен тагын. Ах, минем хур кызым! Ах, син минем фәрештәм! Ах, я, атасы, ничегрәк? Хәзер кызыңа алтышарлап җиккән аргамаклар кирәк булачак. Пар аттан да төшеп калмас, хан кызы түгел. Ансы шулай, хан кызы түгел. Әмма дә ләкин чибәрлеге җитәрлек, җитәрлек. Аюдай үкереп утырганчы, балаңның күңелен табар идең ичмасам. Ни эшләргә куша идең тагын? Кулларын ялап, аякларына башырасы түгелдер шәт. Каян килгән? Аннан рәтлерәкләрен дә күргән. Нәрсә күргән? Нәрсә күргән син? Ул бит үз кызың, газиз балаң. Үз кызым булса ни булган? Өсте бөтен, тамагы тук. Тагы ни җитмәгән? Ни җитмәгән? Син акылыңнан шаштың мәллә? Хм, тамагы тук имеш. Кешегә әйтергә оят, валлаһи. Бердәнбер кызың бит әле җитмәсә. Нәрсә? Аны рамга беркетеп, стенага чәпәп куясы түгелдер шәт. Син инде җан кисәгем, ата икәнсең, биата булма. Тиздән аерылышырга торабыз. Тормыш өчен файдалы киңәш бирер идең ичмасам. Ата-ана тойгысы юк синдә. Алла шулай итеп яраткандыр. Яраткан, яраткан. Ә үз башың кая? Ул баланы да Алла яраткандыр лабаса. Җитте сиңа. Каз дуңгыз гаептәш түгел. Ата диген инде моны. Әй, син минем кимсетелгән бәбкәем. Ятим калган балалардай башкаеңны иеп басып торасың. Берәүнең дә синдә эше юк, бар да синнән йөз җыера. Утырып тор, Липочка, утырып тор, утырып тор. Күреп туймас хәзинәм минем. Җитәр инде, әнкәй, җитәр сезгә. Бөгәрләп бетердегез. Куй әле, читтәнрәк карап торыйм әле. Карасагыз, карагыз, тик зинһар арттырып җибәрмәгез. Фи, әнкәй, рәтле кием кисәң, хәзер күңелегез тула. Тула, бәгырькәем, тула. Сиңа карадым исә, йөрәгем өзелеп төшкәндәй була. Соң еласы шул инде аның. Кайчан да бер ир куенына керәсе. Болай гына әйтүем инде, сүз юк гына. Кара әле. Нигә мышкылдап утырасың әле син? Ә? Сорап баксаң, үзең дә белмисеңдер бит. Белмим, җаным, белмим. Каян белим? Шул, шул. Сез җүләрләргә күз яше кызганыч түгел. Түгел, җанкисәгем, түгел. Кызганыч түгел икәнен дә беләм. Нишләмәк кирәк соң? Фи, әнкәй, сез инде бигрәк килешмәгәнне. Киявем килеп керсә, әйбәт түгел. Бетте, бәбкәем, бетте, бетте. Хәзер туктыйм. Исәннәрмесез, минем алтынкайларым? Нигә бик күңелсез барыгыз да, борыннарыгыз салынган? Без сине көтә-көтә көтәкләр булдык. Ничек, Устина Наумовна, кияүне алып килдеңме инде? Мин гаепле бит, алтынкаем, мин гаепле, җир йотсын һәр гаеп миндә. Безнең эшләр бик шәптән түгел бит әле, көмештәүләрем. Ничек? Менә сиңа иске авыздан яңа сүз. Син нәрсә уйлап чыгардың тагын? Киявенең көе китебрәк тора бит, бриллианткайларым. Яхшы имеш. Соң синнән буламы соң? Кире ат шикелле катты да калды. Нәрсә? Ичмасам бер җылы сүз әйтсен инде. Ничек була инде бу? Чынлап та нишләвең бу синең? Ай, Аллакаем, ничек болай булып чыкты соң әле бу? Син аны күптән күрдеңме? Менә бүген иртә белән палаттан гына чыгып каршы алырга тотынды, сыйларга тотынды, сыйларга, әйдә аша, эч, Устина Наумовна, ди. Туктале, мин әйтәм, мин бит әлеге теге эш буенча килдем, дим. Син бит, мин әйтәм, бүген, мин әйтәм, кыз белән күрешеп кайтырга тиеш идең. Шуңа каршы да җүнле сүз әйтә белми бит, уйлашып киңәшкәннән соң дигән була, ә үзе һаман билбавының очын бөтерә. Аның мөҗерләвенә карап, күңелем болгана башлады. Рөстәмнән нигә алай кылана әле ул? Әллә без аннан кимме? Әгәр дә без аңа бака сикертсәк, ә? Әллә башка кияү таба алмабызмы? Башканы эзләп маташма инде син. Нишләп? Барыбер рәт чыкмас. Башканы мин сезгә үзем табып бирәм. Мич башында утырып табарсың атаңның башын. Сысой Псович керергә мөмкинме дип сорарга кушты алар, тегендә Лазарь Елизарыч та калдылар. Бар әйт. Лазарь да керсен. Яхшы. Бик вакытлы. Бер очтан капкалап та алырбыз. Синең күптән аракы эчәсең килә торгандыр инде. Устинья Наумовна! Бик килә, вакыты бик җиткән, аш ашка, урыны башка. Бик җиткән. Болай утырып эш чыкмас, атасы. Әйдә кузгал. Сабыр ит. Тегеләр килеп җитсен, өлгерерсең. Мин барып чишеним инде, әнкә. Бар, бәбкәем, бар, бар. Чишенми тор. Кияү киләчәк. Ниткән кияү? Котыртып утырмасана. Сабыр ит, кызым. Киявем киләчәк. Кем соң ул, әтием? Мин аны беләмме, юкмы? Менә күрерсең. Бәлкем беләсеңдер дә. Тыңламасана шуны, ниткән шайтан килсен. Юри теленә салына. Килә дигәч, килә диләр бит сиңа. Әгәр чынлап та берәрсе киләсе икән, җүнләбрәк әйт. Юкса килә дә килә. Ә кем киләсен Алла белсен. Менә гел шулай. Алайса, мин китми торам, әнием. Әтием! Нәрсә? Әйтергә оялам. Нәрсәсе оят, җүләркәем? Нәрсә кирәк? Әйт. Әйт, әйт, оят төтен түгел, күзгә керми. Юк, валлаһи, оят. Оят булса, күзеңне йомып әйт. А, яңа эшләпә кирәкме әллә? Белмәдегез шул, бөтенләй эшләпә түгел. Ни кирәк соң сиңа? Кияү кирәк, хәрби кеше булсын. Хәрби? Сиңа! Башка берни дә кирәк миңа! Акылыңа кил, юлдан язган! Алла диген! Нигә башкаларга ярый бит? Бирермен мин сиңа, солдат! Авызыңны да ачасы булма, юкса бәхиллегем юк. Исәнмесез, Самсон Силыч. Исәннәрмесез, Аграфена Кондратьевна. Олимпиада, Самсон. Исәнмесез. Исәнме, исәнме, туган. Рәхим итеп утырсагыз икән. Лазар, син дә утыр. Капкалап алырга теләмисезме? Минем әзерләгән ризыкларым да бар. Ә нигә капкаламаска, җаным? Мин берәр рюмка эчеп тә алырмын. Хәзер бергәләп барыбыз. Әүвәл башта бераз гәп сугып алыйк. Әйе шул, ни хакта гәпләшергә соң, асылташым? Менә ни хакта. Без үзебез исән-имин чакта бердәнбер кызыбызны башлы күз итеп калдырырга булдык. Бирнә мәсьәләсенә килгәндә безнең капиталыбыз да, абруебыз да җитәрлек. Шулай итеп, Аллага тапшырдык. Ай, ничек татлы итеп кенә сөйли минем бриллианткаем. Инде кызыбыз күз алдыгызда, аның сафлыгына, тәртибенә шикләнмичә, булачак киявебезнең камиллегенә ышанып, Тәңренең ризалыгы белән гомуми танышу мәҗлесе ясыйк. Бире кил әле, кызым. Ни боерасыз, әтием? Кил, кил. Курыкма. Ашамам. Лазар, хәзер син мүкәлә. Бик рәхәтләнеп. Я, кызым, кулыңны бир. Ничек? Бу нинди мәгънәсезлек? Каян уйлап чыгардыгыз? Кулыңны бир диләр бит сиңа. Менә сиңа, мә. Бу нәрсә була? Теләмим, теләмим. Минем бу йолкышка чыгасым юк. Теләмим, теләмим. Җиде тутырып мондый галәмәтне күргәнем юк иде. Бу ни хәл бу? Күрәсең, әтием, миңа бу дөньяда бәхетле булу насыйп булмаган. Сез дигәнчә барып чыкмый, күрәсең. Мин теләгәч, нишләп чыкмасын? Тыңлатырга да ярамагач, нинди ата булам ди мин? Бушка ашатып яттыммыни мин аны? Син нәрсә? Бу нишләвең акылда? Акылдан яздың мәллә? Үз колагыңны белеп сайра, күкә. Синең эшең түгел. Я, кызым, менә киявең, зарлансаң да, ялварсаң да үзеңнеке. Утырыгыз матур гына, гәпләшегез тату гына, аннан табын, туй! Шулай булмыйни, шушы тинтәк белән генә утырасым калган. Таптылар, кызым. Утырамасаң, үзем утыртырмын, майлаган күк булырсың. Күгәрченкәем. Нигә дип кызымның башын ашадыгыз, Газраилләр? Җитте сиңа. Кызымны приказчикка бирәм дидем һәм бирәчәкмен. Башкаларның поты бер тиен. Инде хәзер капкалап алсак та була. Бик була. Әйдәгез, әйдәгез. Әйдә, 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 минем, әйдә, әйдә. Әйдә. Мине пешекче дип белделәр мәллә алар? Әнием, сезне шулай хөрмәт итүче, димәк ки, сезнең картлык көнегезне кайгыртучы бүтән кияүне миннән гайре таба алмаячаксыз. Нишләдең син, балакаем? Әнием, бүтәннәр сезне тиң санамый белергә дә теләмәгәнлектән, бу хисләрне Алла миңа үзе юлыктырды. Бу хакта мин кабергәчә онытмаска тиеш. Ах, Алла, ничек була инде бу? Хатын, хатын, монда чык. Әйдә син нәрсә монда? Минем хәзер әйткән сүзләремне искә алырсыз әле, әнием. Ай! Олимпиада Самсонна. Олимпиада Самсонна. Сез миннән гарьләнәсез шикелле. Бер кәлимә сүз әйтсәгез икән. Кулыгызны үбәргә рөхсәт итегезче. Томана бит сез, ахмак. Нигә алай кимсетергә уйладыгыз Олимпиада Самсонна? Мин сезгә беренче һәм соңгы мәртәбә әйтәм. Мин сезгә чыкмыйм һәм беркайчан да чыкмаячакмын. Ихтыярыгыз. Көчләп яратылып булмый. Тик мин сезгә шуны әйтәм. Сезне тыңлап торасым килми, калдырыгыз мине. Сез нинди генә нәзакәтле кавалер булсагыз да, бернинди хәзинә өчен дә сезгә чыкмасымны күреп торасыз лабаса. Баш тартыр идегез ичмасам. Ай, Менә сез баш тартыр идегез дисез. Әгәр дә мин баш тартсам, соңыннан нәрсә булыр? Нәрсә булсын? Затлы кияүгә чыгармын. Затлы кияүгә? Затлылар бирнәсез алмыйлар шул. Нишләп бирнәсез булсын, нәрсә юк лыгырдыйсыз? Миндә бирнә бугазымнан. Чүпрәк чапрак. Асыл затлар чүпрәк җыймый. Асыл затка аңа акча кирәк. Булса, әти акча да бирер. Бирсә бик әйбәт тә бит. Тик юк акчаны ничек итеп бирәсең? Сез әтиегезнең хәл чамасын белеп җиткермисез. Ә менә мин бик тә яхшы беләм. Сезнең әтиегез бөлде. Банкрот. Ничек банкрот? Ә өй, ә кибетләр? Өй белән кибетләр минеке. Сезнеке? Маташмагыз! Мине үзегездән дә җүләр санап, төп башына утыртырга чамалыйсызмы? Ә бездә аның менә рәсми документлары бар. Сез аларны әтиемнән сатып алдыгызмыни? Сатып алдым шул. Акча каян алдыгыз? Акчамы? Ул яктан шөкер, акча бездә кайбер асыл затларныкыннан күбрәк. Нишләтәләр мине? Тәрбияләделәр, тәрбияләделәр дә үзләре банкрот булып калдылар. Менә сез Олимпиада Самсоновна затлы кияүгә чыктыгыз ди. Шуннан ни мәгънә? Даны олы, кабыргасы коры. Үзегез уйлап карагыз. Алар базарга да тәпи-тәпи-тәпи-тәпи йөгерәләр. Киенүләр дә бер дә әллә кая китмәгән. Әгәренки сез миңа чыгасыз икән, әүвәл сүзем шул, Олимпиада Самсоновна. Сез йорт эчендә дә ефәктән генә йөрерсез. Ә кунакка яки театрга барганда пан бархаттан бүтәнне киеп тә тормабыз. Әгәр сез минем кыяфәтемнән шикләнәсез икән, ихтыярыгыз. Тотабыз да фрак-мазар киеп җибәрәбез. Безгә ул фәлән дә тормый. Сакал-мыекны да кырдырып, я булмаса, мода буенча кыркытып җибәрәбез. Сез туйга кадәр барыгыз да шулай дисез. Ә соңыннан алдарсыз әле. Тораташ булыйм, Олимпиада Самсоновна. Әллә сез безне шәһәр читендәге шушындый кечкенә йортларда торабыз дисезме? Юк, Олимпиада Самсоновна. Шәһәрнең нәкъ үзәгеннән менә дигән йорт сатып алырбыз. Колонналар белән терәтелгән түшәменә төрле-төрле оҗмах кошлары, симез-симез фәрештә малайлар төшерербез. Карап чыгар өчен акча түләрләр. Хәзер фәрештә төшермиләр инде. Ә без, ә без теге ни, ә без теге көлтә-көлтә чәчәк бәйләмнәре сибәрбез. Ой, җебегән авызда инде мин матур сүз дә әйтә белмим. Ә нигә сез французча сөйләшмисез? Кирәге булмаганга. Тезләнергә боерсагыз икән. Тезләнегез. Әбәү, жилетыгыз бигрәк сәләмә. Монысын мин Тишкага бүләк итәрмен. Ә үземә яңасын тектермен. Тик һәлак кенә итмәгез. Я ничек, Олимпиада Самсоновна? Уйлыйм әле. Нәрсәсен уйлап торырга? Ничек итеп уйламаска? Ә сез уйламыйча гына. Ә беләсезме нәрсә? Сез мине урлап алып китегез. Әйдәгез качабыз. Ничек? Әткәй белән әнкәй болай да риза килеш, нигә урлап торырга? Шулай итәләр бит. Инде алай урлап мәшәкатьләнәсегез килми икән, болай да ярый. Мин риза. Олимпиада Самсоновна, кулыгызны үбәргә рөхсәт итегез. Әткәй. Әткәй! Килегез әле. Их, Лазарь Елизаевич, минем бу йортта иза чигүләремне белсәгез иде сез. Әнием аңа атнасына җиде җомга, әтием аяк булса эндәшми, ә эчтеме барын кыра җимерә башлый. Тәрбия күргән кешегә шушы хәлләргә чыдап тору җиңел дип беләсезме әллә? Әгәр мин затлы кияүгә чыккан булсам, бу йорттан китәр идем дә барысын бер юлы онытыр идем. Ә хәзер бар да әле кеше кала. Юк, Олимпиада Самсоновна калмас. Без туй үтүгә үзебезнең йортыбызга күчеп китәрбез. Алар кубызына биемәбез. Ул заманнар үтте, түтү. Булды, кыланып карадылар. Хәзер безнең чират. Ә, карагыз әле. Без үзебезчә, заманча яшик. Алар теләсә ни эшләсеннәр. Бар да без дигәнчә була. Ярый, бар. Хәзрәткә ни чакырыгыз. Әткәй! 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 Олимпиада Самсоновна! Риза! Риза? А, риза! Риза! Шул, шул! Мин барысын да белеп эшлим. Мин өйрәтеп торасы юк. Тишка, шампан китер. Ачтым! Әнием, кулыгызны үбәргә рөхсәт итегезче. Үп, кияүкәем, үп. Икесе дә чиста, үп. Ах, мин нәрсә уйларга да белмим. Аптырап Әнием, калдым. әнием, Лазарь Елизаровичны шундый нәзакәтле кавалер булыр дип башыма да китерми идем. Ә ул, баксаң күрсәң, башкалардан күп мәртәбә ихтирамлырак икән. Шул, шул менә җүләркәем. Атаң сиңа начарлык эшләмәс. Әле, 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 әле. Әйтегез әле, әйтегез әле, әйдә, әйдә. Менә шулай янәшәләп утырыгыз әле, утырыгыз. Ах, ә без сезгә карап торыйк. Устина Наумовна! Кияү белән кәләшне тәбриклә. Ә нәрсә белән тәбрикләргә соң? Коры кашык, авыз ерта. Рәхим итегез! Таланны сатып алырбыз. Икенче эш. Сезгә Алладан теләк шул, таза итсен, бай итсен, юан итеп симертсен. Әши бриллиант Әши! Бай әле, бай әле. Үзем тәбрик итим. Ничек телисез, шулай яшәгез. Үз акылыгыз үзегездә. Сезгә яшәү күңелсез булмасын өчен кияү, өй белән кибетләрне сиңа бүләк итәм. Акчалата да өстәрбез. Ах, Кичерегез, әткәй. Мин болай да бик канәгать. Үзем тапкан хәзинәм. Кемгә телим, шуңа бирәм. Сал тагын. Озын сүзнең кыскасы шул. Барын ал, тик карчык белән безне кара. Һәм кредиторларга унар тин хисабыннан түләп чык. Бу хакта сөйләп тә торасы юк, әткәй. Мин төшенмиммени? Үз кешеләр, бәхилләшербез, агай-эне ак мыек. Әйтәләр бит сиңа, барын ал да вәссәлам. Ләкин кредиторларга түлисе бул, түләрсеңме? Түләмимме соң, тәүге бурычым. Я ярый, әйдәгез, үбешегез! Шатлык хөрмәтенә эчәйдә. Булмый, Самсон Силыч, кире килә. Кире килә, Самсон Силыч, булмый. Шушы да кыланып торган була. Кире килә, Самсон Силыч, кояштыр кире килә. Аракы булса берәр үкчәлим, ә моны табигатем күтәрми. Самсон Силыч, кызылны чалмый, кире килә. Каравыл! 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 Подхалюзиннар өенең бай итеп җыештырылган кунак бүлмәсе. Тап-таман, әйбәт. Ничегрәк тишкә? Мин французга ошыйммы? Ә читтәнрәк кара, ахмак. Ике тамчы су. Шул шул. Менә хәзер безгә карап бак син шулайрак ул Олимпиада Самсонна. Ә сез солдатка чыкмакчы идегез. Без кемнән ким? Менә ич, өр-яңа сюртукны алдык та кидек. Тик сез бии белмисез. Исегез киткән, өйрәнмәбез мәллә? Ничек кенә өйрәнербез әле, шарт та фырт булыр безнеке. Полькасына кадәр биеп җибәрербез. Миңа яңа челтәр бөркәнчек китерделәр. Шуны киеп җомга көнне шәһәр бакчасына барасы иде. Нигә бармаска? Һичшиксез барабыз. Якшәмбе көн паркка да барып кайтырбыз. Юкса, арба тора 1000 тәңкәдә, атлар тора 1000 тәңкә. Әзбуйлары көмеш парчадан. Күрсен халык, соклансын. Тишка! Трубканы. Ачтым. Рәхим итегез. Әле. Менә шулайрак ул Олимпиада Самсонна. Карасыннар, әйдә күрсеннәр. Атасы, нигә сез мине үпмисез? Кем әйтте аны? Рөхсәт итегез, бик рәхәтләнеп. Тишка, китер. Рәхим итегез. Рәхим итеп кулыгызны. Олимпиада Самсонна, миңа французчалап берәр сүз катсагыз икән. Нәрсә әйтергә соң сезгә? Бер кәлимә сүз, ни булса да минем өчен барыбер. Comme vous êtes joli. Жалый? Бу ничек була инде, жалый? Сез нинди сөйкемле. Менә бит ул безнең хатын. Менә ичмасам Олимпиада Самсонна, тәмам хайран. Рәхим итеп кулыгызны. Кыш, кыш! Не, не, а, не, Устинья Наумовна кереп килә. Ниткән шайтан йөртә шуны? Ярамый безгә, ярамый, ярамый, вакыты түгел, ярамый. Кит аннан, нәрсә син монда йөрисең, исән сау гына торасызмы минем бриллианткайларым? Сезнең хәер-фатиха белән, Устинья Наумовна, сезнең хәер-фатиха белән. Син тагын да чибәрләнебрәк, тукта, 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 күперебрәк тә киткәнсең түгелме соң? Каян алдың? Синең телеңдә гел мәгънәсез сүз. Нигә мәгънәсез булсын, алтыным, ә? Эшләр шуңа таба бара икән, теләсәң, теләмәсәң дә бер нишләп булмый. Бер рәхәтнең бер михнәте. Нишләп әле сез мине бөтенләй онытып җибәрдегез, ә, бриллианткайларым? Әллә һаман да бер-берегезне сокланып туя алмыйсызмы, ә? Языклы, языклы. Ә, шул, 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 күр, нинди туташка ия иттем үзеңне, ә? Бик канәгать, бик канәгать. О, инде дә канәгать булмаска. Шөкрана кыл. Сезнең хәзер бар мәшәкать кием-салым җитештерүдер инде, ә? Күп юнәттегезме соң, көмешкәйләрем? Күп түгел, 45-50 ләп булыр. Менә әле күптән түгел генә Иран тукымасыннан тектереп кидем. Алай булгач, берәр атласыңны миңа да арттырасың инде, Атласы булмый, атласы булмый. Крепрошельны бирермен. Җөйләрен сүтеп җибәрерсең дә халат итеп киярсең. Киярмен. Бераз сабыр итеп тор. Хәзер чыгарам, Итәрмен, сабыр. итәрмен, сабыр да итәрмен, алтыным итәрмен. Минем әле синең хәләл җефетең белән дә сөйләшәсем бар. Зәркәем, биргән вәгъдәңне бөтенләй онытып җибәрмәгәнсеңдер бит, бриллианткаем? А, онытаммы соң, истә. Шул, шул. Нәрсә бу? Нәрсә бу, Алмаскаем? Төгәл 100 сум. Ничек 100 сум? Син бит миңа 2000 дип вәгъдә иттең. Нәрсә? Син миңа 2000 дип вәгъдә иттең. Акылыгыз кот. Артык симереп китмәссезме соң? Син нәрсә? Син нәрсә сөйлисең, йолкыш? Минем симезлегем болай да бик җитәрлек. Нәрсә өчен дип сезгә акча бирергә соң? Берәр эш майтарсагыз бер хәл иде. Майтарганмы, майтармаганмы, анда минем эшем юк. Үзең вәгъдә иттең. Итсә нәрсә булган? Әгәр Олимпиада Самсоннага өйләнсә, манара башыннан сикерермен дигән идем. Хәзер нәрсә сикериммени инде? Әллә син мине хөкем итү юлын тапмас дип беләсеңме? Ялганчы, син әле миңа сусар тунда вәгъдә иттең. Нәрсә? Сусар тун, сусар тун, син бөтенләй чукракландың мәллә? Сусар тун? Сусар шул. Нәрсә? Нәрсә авызыңны ерасың, бугазыңны киереп? Сезнең чыраегызга сусар тун төс түгел, батмый. Нәрсә? Нәрсә? Сез нәрсә эшлисез? Чынлап торып мине таларга әйтәсезме? Ниткән тала булсын? Бар, чыгып китегез. Алдыгыздан артыгыз матур. Ә, инде куа да башладыгызмыни? Ох, мин җүләр баш! Ох, мин җүләр баш! Моннан соң сезгә күтәрелеп тә карыйсым юк. Сезне күрмәс өчен 30 чакрымнан урап узармын. Текерәсем килгәндә дә сезнең урамга кереп текермәм. Ох, мин җүләр баш! Ялганласам җир йотсын мине кабат монда күрсәгез, җәһәннәмдә тамук кисәве булыйм. Алай бик җилкенмәгез әле сез түтекәем. Чамалабрак, юкса мин полицай чакырырга да кыйммәт алмам. Полиция! Тотмагыз, тотмагыз әле мин сезнең, белеп торыгыз. Ой, җүләр баш! Кемнәр белән бәйләндем, кемнәр белән бәйләндем дәрәҗәле абруйлы хатын була торып. Тишка! Кара син аны! Кара син аны ничегрәк котыра, каян килгән диярсең. Шул-шул, тиресе йомына кагылсаң исе чыгар дип юкка гына әйтмиләр, күрәсең. Шуның белән бәйләнешмәсәгез инде булмагандыр сезгә дә. Исем киткән шыр дивана бит ул. Карагыз әле, атасы, карагыз әле. Әткәй мич чыгарганнар түгелме? Булмас. Булмас, бурыч төрмәсеннән алай тиз генә чыгармыйлар. Мал мөлкәтен сатар вакыт җиткәндер дә, кайтып килергә рөхсәт сорагандыр. Мөгаен. Әнкәй! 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 Аграфена Кондратьевна! Нәрсә бар? Әткәй кайтты! Әткәй кайтты! Кайда ул? Кайда ул минем кадерлем? Күз нурым минем! Алтыным минем! Исәнмесез, әткәй! Исәнмесез, әткәй, бездән кадер хөрмәт. Алтыным! Картайган көнемдә мине ятим итеп калдырып киттең. Җитте, хатын, тукта. Сез бигрәк инде, әнием, җеназа өстендә җылаган күк кыланасыз. Әллә ни булган диярсең. Ансы шулай, кызым, әллә нәрсә булмаган, шулай да таң төрмәдә утыра. Шулай инде ул, әтием, бездән әйбәтрәкләр дә утыра. Утыруын утыра. Бик теләп утыра мәллә. Сак астында урам буйлап барулары бик рәхәт мәллә. Мине шәһәрдә 40 елдан бирле беләләр, 40 елдан бирле бил тиңентен баш юзалар иде. Ана хәзер әнә җин малай шалаена Малай шалаена кадәр бармак төртеп күрсәтә. Бөтенләй төсләре киткән, әйтерсең теге дөньядан кайткан. Алла мәрхәмәтле, әнкәй. Сабыр иткән морадына җиткән. Я, әткәй, кредиторлар нәрсә дигән булалар соң? Нәрсә дисен? Килешүгә риза, тик һаман сузган булалар. Янәсе тегеләй итмәссеңме, болаймы? Ә син аз-маз тамыз да, котылыйк шул афәтләрдән. Ә нишләп тамызмаска, тамызырга кирәк? Ә күп сорыйлармы соң? 25-әр тиен. Бу күп була, әткәй. Күп икәнен үзем дә беләм, тик нишләмәк кирәк? Ким алмыйлар. Унар тиеннән булса бер хәл иде. Мин әйтеп тә карадым, ишетергә дә теләмиләр. 25 итәргә туры килер, кияү. Башта үзебез тәкъдим иткән сума. Ничек була инде бу, әткәй? Ул чакта бит сез үзегез миңа ун тиеннән арттырмаска куштыгыз. Менә уйлап карагыз. 25-әр тиеннән түләсәң, күп акча ул. Капкалап алырга теләмисезме, әткәй? Әнием, аракы китерсеннәр әле, бер учтан самавыр куярга да кушыгыз, бергә-бергә үзебез дә эчеп алырбыз. Ә 25-әр тиеннән түләсәң, күп. Хәзер, кияү, хәзер. Күп икәнен үзем дә беләм. Миңа аңлатып торасы юк. Ел ярым төрмәдә газаплаганнан соң баструкка ук тыгып куйсалар, 50-шәр тиен түләргә риза булырсың. Хурлыгыннан кая керер урын табып булмый. Аша, атасы, аша. Анда сине мөгаен ачка тилмертә торганнар. Ашап утырыгыз, әткәй, ашап утырыгыз, гаепкә алмагыз, хәзинәдә бары. Рәхмәт, кияү, рәхмәт. Үзең дә эчеп куй. Яхшы, рәхмәт. Сезнең исәнлеккә. Амин. Берне генә булса да, зинһар өчен берне генә булса да. Ах, кияүкәем, миндә ул кайгымыни? Алланың каргышы төшкән чак. Ой, Аллам, ой, Аллам. Тәңреңнең мәрхәмәте киң, әнкәй, ничек тә бер котылырбыз. Кинәт кенә димәгән. Шулай гына була күрсен. Юкса аңа карап, мин үзем бөтенләй хәлдән таеп барам. Я, кияү, нишлибез? Башта сөйләшкәнчә унар тиеннән бирәм, рәхим итегез. Ә унбишен каян алыйм? Чыпта каптан сугып булмый бит аны. Бирә алмыйм, әткәй. Алла шаһит, бирә алмыйм. Нишләвең бу, кияү? Син нәрсә? Ул кадәр акчаны кая тыгып бетердең? Әй, әткәй, үзегез исәпләп карагыз. Өй әмәлләдем, сәүдә итә башларга торабыз. Ә, ашап утырыгыз әле, әткәй, ашап утырыгыз. Менә Мадерсыннан җитешегез. Әнкәй, әткәйне кыстагыз инде, менә. Ашап утыр, атасы, ашап утыр, ашап утыр. Менә, эч, аша. Йолып алыгыз, балакайларым, йолып ала күрегез. Менә сез, әткәй, миннән акчаны кая куеп бетердең дип сорыйсыз. Кая булсын, үзегез уйлап карагыз. Сату итә башларга торабыз. Мәгълүмдер ки, ул эштә капиталсыз булмый. Өй сатып алдым, йорт кирәк-яраклары юнәттек. Атлар алдык, тегесен, монысын. Үзегез исәпләп карагыз. Балалар турында да уйларга вакыт. Юк инде, әтием, без үзебез буш кул белән кала алмыйбыз. Без бит вак-төяк мещан түгел. Менә сез, әткәй, уйлап карагыз, хәзергесе көндә капиталсыз булмый. Капиталсыз сәүдә юк. Мин, әтием, сездә егермегә җитеп рәтле тормыш күрмәдем. Ничек инде? Хәзер акчаны сезгә бирергә дә, үземә тагын ситсы күлмәктән йөрергә кушыр идегезме әллә? Алла! Акылыгызга килегез. Сез нәрсә? Сез нәрсә? Мин бит сездән хәер түгел, үз милкемне сорыйм. Кешеме сез? Кеше, әтием, кеше. Бер дә җанвар түгел. Яле, кияү. Яле, исеңә төшер әле. Мин бит сиңа барын бирдем. Кырып, себереп. Күр, күр, күр. Менә нәрсә белән калдым. Мин бит сине бот буеннан үзем алдым, кабахәт җан, игелексез. Газиз атаң урынына ашаттым, эчерттем. Ә берәр игелегеңне күрдеңме? Яле әйт, яле, исеңә төшер әле. Мин бит сине ничә тапкыр урлашканда тоттым. Мин бит сине этне куган кебек урамга куып чыгармадым. Мин бит сине өлкән приказчигым иттем. Мин бит сиңа бөтен мал-мөлкәтемне бирдем. Алай гына түгел, мин сиңа үз кулларым белән бердәнбер кызымны бирдем. Әгәр ошбу хәлләр килеп чыкмаса, син бит аңа күтәрелеп тә карый алмас идең. Нишләп инде, әткәй? Мин боларны бик яхшы аңлыйм. Аңлыйсың. Аңлыйсың син. Аңласаң, үзеңне кеше иткәннәремне йолып алу өчен барын биреп, менә минем шикелле бер кат күлмәктән калыр идең. Юк, юк, юк. Юк. Мин алай димим, кирәкми. Син минем өчен тиешлесен генә түлә. Нигә түләмәскә? Тик сораган бәяләре акыл ирешерлек түгел. Әллә мин үзем өчен сорыйммы? Мин бит сезнең һәр тиенегез өчен сатулаштым. Аякларына егылып ялындым. Соң алар чигенергә теләми икән. Миңа нишләргә соң? Без сезгә ун тиеннән артык бирә алмыйбыз дип әйттек бит инде, әтием. Сүз озайту нигә кирәк? Син инде, кызым, турыдан-туры бар, карт шайтан! Төрмәгә алак диген, әйе, төрмәгә! Бу карт тилене бастырукка да вәссәлам! Буең җитмәскә үрелсәң, соңгысын тартып алырлар. Я Раббым, я Раббым, мин бит белә торып явыз ният белән эш итүче. Карак! Карак! Әткәй! Я Аллам! Әгәр сез акча бирмәсәгез, мине бит сөргенгә үстерәчәкләр. Балакайларым! Балакайларым! Алланың кешене! Бирә күрегез, балакайларым! Нәрсә булды, әткәй? Нәрсә булды? Ни булды? Зинһар өчен, зинһар өчен. Алланың мәрхәмәте киң, сез нәрсә? Ничек тә җайларбыз, бар да безнең кулда. Акча кирәк. Кияү акча. Акча иясеме? Акчасын да бирбез. Бирбез акчасын да. Тик тынычлыкта гына калдырсыннар. Ярый әйдә. Ярый, миннән булсын. Тагын 5 тиен өстим. Газраилләр. Егетләр, яныгыз бармы сезнең? 25 тиен. 25 тиен кирәк хәзер. Була. Кояштыр күп була. Кояштыр күп була. Юха еланнар! Елан, син имансыз! Кеше талаучы! Миннән бәхил юк сиңа! Барыбер димегәчәксең! Байлыгыңның рәхәтен күрмичә димегәчәксең! Юлбасар, кеше талаучы! Эшнең асылына төшенмәс борын карганырга кирәкми, әнкәй. Күреп торасыз бит, әткәй бераз исереп китте, ә сез ордым-бәрдем тотындыгыз. Сезгә тик торганда да ярар иде, әнием. Бар белгәнегез кеше каргау, сез аңа оста. Шуңа сезгә Ходай Тәгалә башка бала бирмәгән дә. Үзең тик тор! Юлдан язган! Син җафаны биргәне дә бик җиткән! Сезнең өчен бөтен кеше юлдан язган. Бары сез генә әйбәт, сез генә матур. Ах, күрче син моны, күрче моны! Ах, ах, мин сине үлгәнче, үлгәнче каргармын! Каргый бирегез, каргый бирегез. Ах! Липочка, Липа! Ә, балалар, Олимпиада Самсоновна, сезгә ярамый. хушыгыз. Сау, сау бул. Утырыгыз әле, әткәй. Әткәй, утырыгыз әле. Ничек булса да эшнең очына чыгасы иде бит. Кайсы чына? Минемчә чыктык шикелле. Ботакка ябышы үскән үскән дә, үз ботагын үзе кискән. Син инде минем өчен бер тиен дә түләмә. Теләсә нишләсеннәр. Хушыгыз. Миңа вакыт. Хушыгыз, әткәй. Алланың мәрхәмәте киң. Ничек тә үтәр әле. Сау бул, хатын. Сау бул, атасы. Сау бул. Синең янга кай көннәрне кертәләр? Белмим. Ярый. Мин үзем синең янга барып йөрермен. Юкса сине күрми сарыга сабышырмын. Хуш, кызым. Хушыгыз, Олимпиада Самсоновна. Ана сез хәзер әүкатлы кешеләр. Рәхәтләнеп байларча яшәрсез. Мәҗлесләрдән мәҗлесләргә чабып шайтан күңелен аздырырсыз. Тик сез, Олимпиада Самсоновна, Тимер рәшәткәле читлекләр барлыгын онытмагыз. Шул читлекләр артында утыручы без мескен җаннар барлыгын да онытмагыз. Әнә, хушыгыз. Эх, Олимпиада Самсоновна уңайсызрак килеп чыкты. Әткәй кызганыч, валлаһи кызганыч. Әллә кредиторларга барып үзем сатулашып карыйммы? Әллә бармыйммы? Алар ныграк кызганачак. Ха? Әллә барыйм микән? Барам. Тишка! Тишка! Иске сюртюкны китер, иң сәламәсен. Юкса бай дип уйлаулары бар. Аннан сөйләшеп кара син алар белән. Сез, Аграфена Кондратьевна, кыяр тозладыгызмы әле? Юк! Юк! Нинди кыяр ул? Миндә ул кайгымыни хәзер? Ә, без тозладык, ә, тозладык. Быел бигрәк кыйбат. Кырау сукты дигән булалар. Әйе, тозладык без быел. Ә, исәнмесез, Лазарь Елизарович. Ә, бу аракымы соң? Мин бер генә рюмка эчим ярым, бер генә рюмка. Рәхмәт. Ни өчен дип безнең якларга килеп чыгуыгызны ишетәсебез килә иде. Шаян да инде үзегез, Лазарь Елизарович, шаян. Ни өчен дип? Шуңа инде, шуңа. Ачыграк итеп әйтмәссез микән? Акчага инде, Лазарь Елизарович, акчага. Акча Кем артыннан. нәрсә артыннан, мин үзем шул акча артыннан инде. Акча артыннан бик еш йөри башладыгыз түгелме? Килгән саен 5 тәңкәдән арттырмагач йөрисең шул. Гаилә ишле, бер нишләп булмый. Йөзәр тәңкә бирмәм бит инде тагын. Бер юлы бирсәгез, кабат килеп йөрмәс идем. Ике бозауга кибәк аерып бирә алмасагыз да, ришвәт, взятка алырга беләсез. Ни өчен бирергә соң сезгә? Ничек? Ничек ни өчен? Үзегез вәгъдә иттегез. Вәгъдә иттегез. Биргән бит инде җитәр. Бераз намус белергә вакыт. Ничек? Ничек намус белергә? Сез миңа тагын 1500 тиеш. Тиеш. Һаман тиеш. Документы бар диярсең. Ә нәрсә өчен? Ялган өченме? ә? Ничек? Ничек ялган өчен? Ялган өчен түгел, ә хезмәтем өчен. Хезмәт өчен. Ярый, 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 ярый. Ни өчен булса да булыр, тик акчаны гына бирегез. Юкса тапкан бер сүз документ, документ. Документ. Юк инде, анысы өчен соңрак килерсез. Нишләвең бу? Әллә син мине сабыйларым белән кычкыртып таларга телисеңме? Ниткән тала булсын? Менә тагын 5 тәңкәне тот та, табаныңны ялтырат. Торып тор. Торып тор, син миннән моның белән генә котыла алмассың. Нишләтерсең? Минем телем сатып алынмаган. Мине яламакчы буласыңмы әллә? а? Яламам, курыкма. Яламам, адәм рәтле кешеләргә сөйләрмен. Син нәрсә сөйләрсең, күгәргән җан? Сиңа кем ышаныр дисең? Кем ышанырмы? Кем ышанырмы? Менә күрерсең. Менә күрерсең. Я Хода. Я Хода, миңа нишләргә инде хәзер? Әҗәлем шушыдыр. Талый бит юлбасар. Кычкыртып талый. Ах, син торып тор әле. Менә күрерсең. Таларга дигән закон юк. Белеп тор. Тор. Торып тор әле, торып тор. Әллә син мине болай гына калдырыр дисеңме? Сабыр ит. Сабыр ит тә сабыр ит. Мин болай да җитәрлек сабыр иткән. Өркетеп маташма, курыкмыйбыз. Ә, син миңа ышанмаслар дисеңдер бәлки. Шулаймы? Менә, менә мин нишлим хәзер. Җәмәгать! Нишлисең? Син Җәмәгать! нәрсә акылыңа ки? Кара әле исерек баштан кая тыгыла? Тукта, тукта! Җәмәгать! Җәмәгать, хатыным, 4 балам, менә табаннарым тишелгән. Ялганлый бушка угыл. Җитәр сиңа, булды кыяфәтеңә кара, я кая үләсең? Җибәр! Җибәр! Кайнатасын талады. Хәзер мине, хатыным, 4 балам бар, табаннарым тишек. Тишек җирен кисеп ташла! Кысылма! Кысылма, синнән шундый ук юлбасар! Үзеңне бел, исерек баш! баш! Ах, нигә җыен тузга язмаганны лыгырдыйсың? Юк әле, юк, сабыр ит, сабыр ит. Мин синең исеңә төшерермен әле. Мин сине Себергә олактырырмын! Ышанмагыз, бар да ялган. Барып чыккан кеше ул буш куык. Эх, туган, бигрәк оятсыз кеше булып чыктың. Белмәдем, бернинди иминлек өчен дә синең белән бәйләнешкә керми идем. Ә нәрсә тотып калдым, ә? Нәрсә тотып? Менә сиңа эт! Кадалып кит! Минем акча белән бирәнең тыгылсын! Мин сине ямага! Мишкә, чыгарма! Ямага! Дүрт хатыным! Табаным! Сез аңа ышанмагыз. Аның әйткәннәре бар да ялган. Мөгаен ул аларны төшендә күргәндер. Ә без менә яңа кибет ачарга торабыз. Рәхим итеп килүегезне үтенәбез. Нәниләрегез килсен, безнең тарафтан энә очы кадәр дә хәрәмләшү булмас. Сез Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының Александр Николаевич Островскийның Агай-эне ак мыек комедиясе буенча куелган радиоспектакленең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Самсон Силыч Большов, сәүдәгәр, Әзһәр Шакир, Аграфена Кондратьевна, Марзия Миңлебаева, Олимпиада Самсоновна, Липочка, аларның кызлары, Фирдәвес Әхтәмова, Лазер Елизарыч Подхалюзин, приказчик, Наил Дунаев, Устинья Наумовна, яучы, Вера Минкина, Сысой Псоич Ресположинский, суд эшләрен алып баручы, Ирек Баһман, Фоминишна, өй эшләрен караучы, Рәшидә Җиһаншина, Тишка, йомышчы малай, Рәшит Шамкай. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.